Рөстәм Галиуллин. Әдрән. Шу, миңа ни булды? Йөгерә атлаган җиремнән шып туктап калдым. Аягыма авыр-авыр гирләр такканнармыни, кыймылдата да алмыйм. Әйтерсең лә мине әкиятләрдәгечә әфсенләп тораташка әверелдергәннәр. Нигә туктадым мин? Тирә-якка колак салам. Ник бер тавыш булсын? Сәпсәер тынлык. Безнең йорт янында хәтта багана уты да янмый. Тоташ караңгылык. Шырррр! Шикерткә. Иң газиз кешемне очраткандай сөенечемнән пышылдыйм. Шикерткә дус. Менә нәрсә туктаткан икән мине. Гәүдәмә көч кайтты. Колагыма шикерткәнең канат кагышы моңлы көй булып ишетелә башлады. Шунда күзем безнең 9 катлы тулай торакның түбәсенә сузылып яткан кабарынкы болыт мендәрләрен йыртып якынлашкан алтын яктылыкка төште. Таң ата. Аякларым ирексездән йорт янындагы агачлыкка, шикерткә моңланган сазлыклы күл янына әйдәкләде. Шырррр! Әллә сөенеп, әллә хәүфләнеп, ул тагында суза төште. Эх, шикерткә дус! Мин аркылы яткан ширек бүрәнәгә чүмәштем. Әйдә, сайра, җырла, туктама. Мин сиңа тимим дә, кумыйм да. Гүя сүзләремне аңлагандай, шикерткә якында гына аваз салды. Әллә кайчанғы бер вакыйганы исемә төшереп, үз алдыма көлемсерәп куйдым. Кечкенә чагымда мич артында төннәр буе ширелдәгән шикерткәне тотып, урамга чыгарып атканчы тынычланмый иде Кәмәр әбием. Ник тузынасың син кортка дип сүгәйде аны Гайнан бабай. Тик сайрасын шунда, файдалы бөҗәк ич ул. Ниткән файдасы булсын аның? Бер колагыма син гырла, икенчесенә бу чирләсен. Ничек түзәргә кирәк бу галәмәткә? Ник файдасы булмасын? Чебен чиркине киметә ул. Ищу матур җырлый. Бабай үзенә фикердәш эзләп миңа эндәшә. Әдрән улым, йоклыйсыңмы әле? Юк. Тыңладыңмы шикерткә сайраганын? Миңа бабай сүзен куәтләргә кирәк. Юкса, теләсәң нишлә? Бер сүзем юк. Әмма әбиең сүзен генә сөйләмәде ул миңа. Шуңа ул ишетергә теләгән җавапны бирдем. Тыңладым, бабай. Матур сайрый бит. Ие. Менә, моңлы бала шул. Безнең якка тарткан. Мәгънәле. Эй, икәүләшеп бер сүздә тормасалар ие. Әби тузына ачулы шыгырдатып караватка менеп ята. Төне буе тыңлагыз алайса, җырчыгызны. Бер нәрсә дә аңламыйсың син кортка. Бабай әбине шелтәләп ала. Аннан инде чират миңа да җитә. Әдрән улым, йокламыйм дисеңме? Юк, бабай. Әбиеңнән булмады. Бар. Мич артыннан шикерткәне тот та урамга чыгарып җибәр әле. Бүгенгә концерт тәмам. Менә терәк. Әби тавышын күтәреп, сүз башларга өлгергәнче, бабайның калын тавышы аныкын басып китә. Әнә, минем кипке белән тотып кара улым, бердә булмаса. Тавышы колак төбендә генә кебек, әмма үзе һич кенә дә күренми. Себеркене тегеләйгә, булайга селеккәли торгач, шикерткә үз сәхнәсен калдырырга мәҗбүр булды. Тоттыммы мин аны? Әллә шуннан соң тынып калдымы ул? Һич кенә дә хәтерләмим. Әмма Гайнан бабайның шикерткәне үзенчә шулай зурлавы истә калган. Кәмәр әбием вафат инде. Гайнан бабай исә 85 яшьтә дә егетләр кебек әле. Атна ахырында авылга кайткан сайын күзен хәйләкәр кыса да, сиңа бу матур исемне кем кушкан әле ди. Син инде бабай дим, җилкәсеннән кычып. Тагын кемнең башына килсен инде мондый исем? Әйтмә дә генә. Әлфрид булып йөрисең син.
Тузгыдым, тузындым, әмма үземнекен иттем. Бер дигән җегеткә бер дигән исем кушабыз дидем. Анаң лышык-лышык борын суганы тарта. Атаң караңгы чырайын йөзенә ягып тамак чылатып йөри. Әбиең әтәшкә ияргән тавыктай кырт-кырт. Кеше эшенә кысылма. Үз балаң түгел. Теләсән эшләсеннәр ди. Ничек инде үз балам түгел дип, бик яхшылап әйтергә туры килде әбиеңә. Үз малаеңны итәк астында йөртеп буламык ясадың. Онык, миңа дидем. Менә шулай бу вәйнәне җиңдем мин. Бабай алтын куллы механик. Колхозда кайсы техника ватылса да, ул җыйган, ул ясаган. Хәзердә урамнан үтеп барган машиналарны туктаткалый. Энем, генератордагы подшипникларың тузган. Алыштыр. Гайнан бабай электә, хәзердә нинди генә эшкә тотынса да авыз эченнән әдрән диңгезне суза. Кайчагында дәртләнеп эшләгән җиреннән ай гүзәл диңгез дип кычкырып җибәргәнен сизми дә кала. Менә улым, үсәрсең, кеше булырсың, дөньялар күрерсең. Бабаңның васыяте шул. Кайчанда булса бер әдрән диңгезгә барып, шуның яр буенда кычкырып бер әдрән диңгезне җырларсың. Менә шул вакытта бабаң теге дөньяларда сөенеп ятар. И бабай, икәү барабыз без синең белән. Икәү җырлыйбыз, мин әйтәм. Юк, улым, миңа үзебезнең Шияленең якты күле дә бик җиткән, ди ул елмаеп. Атаң да шуннан ары китә алмады. Колхоз эшеннән бушап булмады шул. Эх, тәрбияләрлек хут калмады шуны. Әти маладис ул, дип каршы төшәм мин. Районда иң яхшы комбайнчы, иң шәп тракторчы ул. Тракторны кемдә йөртә аны, ди бабай, кул селтәп. Олы йөрәк җитми. Моңлы йөрәк. Кулың алтын булуы бер хәл. Күңелнең дә алтын булуы кирәк. Менә синдә бар ул. Әйдә җырлыйбыз, улым. Әдрән диңгез, даулы диңгез, даулы ул диңгез. Тирәләре таулы диңгез, бик таулы диңгез. Хәлен җуйган син бөркеткә, ай син бөркеткә. Шифа бирсен изге диңгез, изге ул диңгез. Эй! Үз тавышымнан дертләп айнып киттем. Таң атканда, кем әйткәндәй, шәһәр уртасында җырлап утырам икән. Борын тәмам җебегән. Битемне сыпыргач, үземдә аптырап калдым. Елап утырам икән ләбаса. Әгәр кемдер мине читтән карап торса, хәйран калыр иде билләһи. Аппак кәчтүмнән, кара күлмәккә ак күбәләк таккан япь-яшь егет кара төн уртасында елап җырлап утырсын әле. Авылда булса, өрәк йөри, әнә елый дип шарран ярырлар иде мөгаен. Хәтерлим әле, бала чакта без 3 сыйныфташ егет, 3 дус, Сәйет, Марсель һәм мин әниләргә күрсәтми генә алган ак җәймәләргә төренеп, бер төнне, дөресрәге төп-төгәл 12дә зираттан атылып чыккан идек. Янәсе, кабердән өрәкләр кубарылган. Очраган бер кешене коты бутына төшәрлек итеп шыр җибәртәбез. Зират капкасыннан акырышып чыгуга ук тавышыбыз кинәт сүнеп калды. Аппак җәймәгә баштан аяк уралганлыктан җәймәне тишәргә ярамый. Бер җан иясенә килеп төртелгәнемне сизми дә калдым. Зур куллар бу җәймәне бер тартуда суырып алды. Шәрә король кебек үк булмаса да, газиз малае әдрән булып карашымны өскә күтәрдем. Хәлим абый, авылда теләсә кемгә очрасаң да, алдап, йылдап, һич югында елап, ялынып, вәгъдәләр сибә-сибә котылырга, гафу үтенергә мөмкин әле. Әмма Хәлим абыйдан гына түгел. Юкса әти белән бергә тракторда, урак өстендә комбайнда эшли, урып җыю башлануга,
гел шулар янында кайнашам. Хәлим абый күз яшенә, тәмле сүзләргә төгендә селкетә торган кеше түгел. Үзенекен бирми, кешенекенә тими ди аның турында әти. Тагын өстәп тә куя. Шушы кагыйдәне бозсаң, Хәлимнән якты чырай өмет итмә. Гәүдәгә әкиятләрдәге алыплар сыман зур булса иде тагын. Юк, киресенчә, Хәлим абый буйга кечкенә, башы да йомры, малайларныкы сыман. Өстәвенә пеләшләнеп тә килә. Шуңа да зур колаклары филнеке кебек сәлам биреп тора. Әмма аның яргаланган, таш кебек каты кулы күрешкәндә үк җанны суырып алган сыман нык кыса. Сыйык зәңгәр күзе исә караңгыда да яктылыгын җуймый. Фит! Ул бер сүз дә әйтмәде. Колактан эләктерде дә янәдән зират капкасына таба өстерәде. Тирә-якка карашымны йөгертәм. Тик ярдәм итәрдәй бер генә дә өметле нәрсә күренми. Кай авыл! Өрәкләр дә күптән өйләренә таба сыпырткан. Хәлим абыйның кулына берәүнең дә эләгәсе килми. Мин генә менә. Хәлим абый! Җавап юк. Башка алай эшләмәс идем. Зират капкасыннан эчкә уздык. Зиратның урта бер җирендә алан сыман урын бар. Шунда кадәр кердек. Колакны ычкындырмаган килеш, Хәлим абый бер кулы белән генә кычыткан җыеп алды. Әтигә әйтәм, дип еламсырадым. Бу минем иң соңгы чара иде. Ләкин файдасы юклыгын үзем дә беләм. Тешемне кыстым. Мускуллар киерелеп килде. Хәлим абый дәшми. Хәлим абый ашыкмый. Чышт, чышт, чышт. Авыртудан түгел, гәрләнүдән елап җибәрдем. Телгә килгән бүтән әшәке сүзне йөзенә бәреп әйтәсе, сөмсез битенә йодрык белән кундырасы, тукмыйсы килде үзен. Аштаныңны күтәр, энекәш. Киттек. Хәлим абыйның үз итеп әйткән сүзләреннән гәүдәмне туктаусыз дерелдәткән сабырлыгым, түземлегем ычкынды да китте. Акырып еларга керештем. Булды, диде Хәлим абый, җилкәмнән кычып. Үзе үк чалбарымны күтәрде. Җилкәдән кычкан килеш чыгу юлына юнәлдек. Инде елавымнан гәрләнеп, борынны мышкылдата янәшәсеннән атладым. Хәлим абый ашыкмый гына капканың биген эләктерде. Мин һаман тынычлана алмыйдым әле. Югыйсә ачу белән бер таш алып тондыр да кач бит инде. Аякларым сумалага батканмыни. Кымшатуы да кыен. Хәлим абый тәмәке кабызып җибәрде. Я, әдерән, хуш иттек. Миңа ачуланма. Син әйбәт малай. Үз итәм мин сине, диде ул һәм кулын сузды. Минем елак күңел тагында сытылды. Әмма сынатырга ярамый иде. Қолны бирдем дә, кырт борылып, өйгә таба атлап киттем. Йөгерә атлый күпмедер баргач, артка борылып карадым. Хәлим абый һаман да урынында басып тора иде. Менә хәзер ак кәчтүмнән, ак күбәләк таккан кара күлмәктән килеш, шул вакыйганы искә төшерәм дә уйланам. Хәлим абыйга һич кенә дә ачуым калмаган икән. Мин ул хәлне беркемгә дә сөйләмәдем. Марсель ул вакытта да, еллар узгач та кабат-кабат сорашты. Әмма сер бирмәдем. Үзләренең шыр җибәреп, өйләренә сыпыртуларын исләренә төшерәм дә, шым булалар. Ул төн исә авыр узган иде минем. Тән кабарды, әүвәл кычытуга түзеп булмады. Аннан инде авыртудан борсаланып чыктым. Тән авыртуына түзү берни түгел ул. Ә менә күңел тынычлыгы югалсамы? Мин җырчы. Төгәлрәге мәҗлес җырчысы. Ягъни мәсәлән, тамада Рүзиләгә ияреп җырлап йөрүче. Менә хәзер дә Казан янындагы район үзәгеннән туй уздырып кайтып килешебез. Теләмичә чыгып китәм.
Ауруга ярым йорты кешегә әйләнеп кайтып керәм. Бу эш миңа һич тә канәгатьлек бирми. Үземә нибары 25 яшь. Үзем инде чытык чырайлы бер кемсәгә әйләнеп барам. Әмма мәҗлесләргә бармый хәлем юк. Чөнки бөтен керемем шуннан. Мәктәптә музыка түгәрәге алып барудан кергән акчага гына гаиләне асрап булмый. Шуңа да Рузилә атна урталарында шылтыратып, җырларга чакырмаса, йөрәгем жу итә. Күңелне ниндидер курку баса. Яшь ярымлык улым Искәндәр һәм аның белән өйдә утырган хатыны Миләүшәнең матди иминлеге өчен мин җаваплы. Ахыр заман алдыннан кемне уйласаң, шул каршыңа килеп чыгар дип кабатлый торган иде Кәмәр әби. Мин Миләүшә белән Искәндәр турында уйларга да өлгермәдем. Тулай торакның беренче катында без яшәгән бүлмәдә кинәт ут кабынды. Якынрак килеп колак салсам, Искәндәрнең үксеп елавы аермачык булып ишетелә иде. Күршеләр тагын диварга кагадыр инде. Иртәгә Галя түти тагын арттан өреп калачак икән. Миләүшә кабат капланып елаячак. Кайчан гына үз фатирыбыз булыр да, шушы җәһәннәмнән котылырбыз икән дип язмышын каһәрләячәк. Шулай. 3 елга якын без кайда гына яшәмәдек. Ничә мәртәбәләр төрле фатирларга түләп тордык. Бала тугач, иң арзанлы санап, шушы Тулай торакка калдык. Искәндәр акыра. Төне буе без аны чиратлашып күтәреп чыгабыз. Йокының иң тәмле вакытында чырыйлап кычкырып җибәрә дә кулга алганчы тамак төбе белән акыра. Аннан инде бик озак тынычлана алмый. Таныш-белешләр күз тиюдәндер. Әбиләргә алып барып карагыз. Өшкертегез ди. Барып карадык. Файдасын күрмәдек. Берәр шире бардыр, табибларга күрсәтегез дип киңәш бирүчеләр дә булды. Йөреп чыктык. Без күренмәгән түләүле дә, түләүсез дә табиб калмады бугай Казанда. Кул селтәдек. Баланың әллә ниткән авыруларында дәваладылар. Эчендәге бөтен бузымнарында чыгарып бетерделәр янәсе. Әмма яшь ярымлык Искәндәр генә һаманда ябык, инде йөгереп йөрергә тиеш булса да хәлсез генә атлый. Буе кечкенә, иң куркынычы төн саен шулай туташ үкерә. Миләүшә елап ялвара, сүгеп тә карый, һич тә киен таба алмый. Шәһәр һавасы килешми аңа, ди Гайнан бабай. Син үзең дә әдрән улым. Казанга китү белән суырылып ябыгып беттең. Калдыр берәр айга. Көндә яңа сауган сөт эчсә, кире кайтканда балаңны танымассың да. Мин бабайның тәкъдимен Миләүшәгә әйтеп карыйм. Ул ширки кугандай борын төбемдә кулын гына булгый. Ничек калдырасың аны авылда? Берәр җир авырта башласа нишли ул? Булмаганны. Тулай торакка якынайган сайын Миләүшәнең ярым шыңшып җырлаганы ачыграк ишетелә. И туган тел, и матур тел. Искәндәр башка җырны кабул итми. Тәмам тынычланмаса да, инде тавышы дөнья куптарырдай түгел. Тәрәзә турысына чүгәләдем дә, әллә нәрсәсенә Искәндәргә кушылып елыйсым килә башлады. Кинәт ниндидер бер ярсу көч урынымнан торгызды. Җилләнеп ишектән уздым. Миләүшә! Ул сискәнеп артына борылды да, нишлисең исәр дигәндә имән бармагын иреннә аркылы куйды. Көчкә тынычландырдым. Тагын башлый бит. Аның тавышы шелтәле иде. Яңа күзен йомды. Мин Миләүшәне кычкан килеш Искәндәргә бактым. Улым мес-мес йоклый иде. Ара-тирә иреннәре тартышып куя. Йомылып бетмәгән күзе исә менә-менә ачылып, тутырып карарсыман. Карашымны Миләүшәгә күчердем. Туктаусыз баланы кулында тирбәтеп торган хатыным күзгә күренеп кичерәйгән, бөкрәеп калган кебек. Йокысызлыктанмы,
Авыр уйларданмы күз астында кара мендәрчекләр хасил булган. Битендә хәтта җыерчыклар из салган сыман. Әллә ничек кыен иде миңа. Миләүшә, булай булмый. Ул баланы тирбәтүдән туктап, аптыраулы карашын миңа төбәде. Мин күптән әйтмәкче идем инде. Миләүшәнең күзеннән ниндидер хәвефле дулкыннар йөгерешеп узды. Әйдә, үзебез дә интекмик, баланы да интектермик. Авылга кайтып торыйк. Һич югы бераз аякка басканчы. Әдрән. Миләүшә капылт арты белән борылды. Иңсәсенең җиңелчә бер күтәрелеп, бер төшеп торуыннан аның тавышсыз гына елавын чамаларга була иде. Эх, кычкырсын, сүксен иде ул. Анысы берни түгел. Әмма шулай тешен кысып, иренен тешләп кенә еламасын. Миләүшә, беләм, өйләнгәндә вәгъдә бирдем. Яхшы тормыш вәгъдә иттем. Казан уртасында фатирыбыз булыр дидем. Әмма үзең күреп торасың. Кыен бит. Сиңа да, миңа да. Шушы 12 квадрат метрлы бүлмәдә күпме интегергә мөмкин. Анысы да үзебезнеке түгел. Әйе, мин булдыксыз, ялганчы буш куык. Сиңа биргән вәгъдәләремнең берсен дә үти алмадым. Әйе, мин юаш, куркак. Шушы тавышым белән сәхнәгә күтәрелә алмадым. Әйе, заманнан артта калганмын. Миңа мәктәптә шул мескен тиеннәргә музыка түгәрәк алып баручы. Әйе, мин тәкәбер. Мәҗлесләрдә җырлау миңа ошамый. Үзем өчен түбәнлек дип саныйм. Миләүшә берни дә дәшми. Мин туктагач, өйдә, әйлә бүлмәдә үле тынлык урнашты. Авылда клуб директоры эзлиләр. Миңа әйткәннәр иде. Җавап юк. Ләм-мим. Акылы киткән кешедәй сөйләнүдән мәгънә юк. Булай да йөрәгем урыннан купты. Кечкенә караватта Миләүшә Искәндәр белән йоклаячак иде. Һәр төнне шулай. Малай мине әнисе яныннан куа. Шуңа идәндәге матраста йоклыйм. Миләүшәнең абыйларыннан калган иске карават пружиналары шыгырдап куйды да, ниһаять бүлмә тынып калды. Күзгә йокы керми, йомсам күздән әшеттереп яшь сытылып чыга. Миләүшә тәкъдимемне кабул итмәде. Беләм инде, аның бик тә шәһәрдә яшисе, баланы яхшы мәктәптә укытасы, үз һөнәре буенча сәнгать мәктәбендә эшлисе килә. Ул бала тапканчы музыка юнәлешле мәктәптә фортепиано дәресләре алып барды. Үзе үк көйләр дә чыгара. Шуларны укучылары белән төрледән-төрле конкурсларда тәкъдим итеп, еш кына уңышларга да ирешә иде. Без аның белән институт лифтында таныштык. Сентябрь айы иде ул. Дүшәмбе иртәсе. Мин ул вакытта 2нче курста укучы студент. Авылдан туп-туры институтка килдем дә, шул тизлек белән 1нче лекцияга өлгерү өчен ябылып маташкан лифт ишегенә аягымны тыктым. Ул теләр-теләмәс кенә сукрана кабат ачылды. Анда бер кыз гына басып тора иде. Гафу итегез, ашыгам дидем мин һәм аңа күтәрелеп карадым. Карадым да бер мәлгә өнсез калдым. Кап-кара 2 калын тулымы җилкәсенә салынган. Түгәрәк битендә мәхәббәт чыкырлары балкып торган, калын алсу иренле, кара тут йөзле, нәфис бер кыз иде ул. Шибәр. Беренче уем шул булды. Безнең бәхетсезлеккә, әллә бәхеткә микән, лифт көтмәгәндә шып туктап калды. Кызыкай булай да зур күзен тагын да түгәрәкләндереп миңа бакты. Еламый гына инде. 1нче курсмы дип сорадым мин, тавышымны ышаныч тудырырдай көр чыгарып. Әйе, диде ул ишетелер-ишетелмәс кенә. Бу лифтның гадәте шундый. Шулай кәҗәләнә ул. Мин аны дер-дер селкетә башладым. Нишлисең син?
Кызыкайның йөзеннән кан качты. Шул чак лифт кузгалып китте. 6-нчы катта без бергә чыктык. Пока. Әйбәт кенә укы дидем мин. Иштән генә үземне сүгәм. Кара инде, нинди буш сүзләр сөйлим бит. Рәхмәт. Тырышырмын. Ул аппак тешләрен балкытып елмайды. Лекция инде башланган иде. Шулай да укытучы миңа бәйләнеп вакланмады. Иң артка егетләр янына кирип чүмәштем. Шул ук көнне без чираттагы лекциягә кергән аудиториядан теге шибәр кызның төркеме чыгып килә иде. Егетләр, дидем мин, ишетсен кулагыз. Бу кыз минеке. Мин кисәттем. Кайсыдыр кул селтәде. Кемдер көлде. Дон Жуан кушаматлы райондашым Радик кына. Исеме ничек соң? Дип сорап куйды. Белмим, мин әйтәм. Әй, исемен дә белмәгәч, синеке булмый инде ул. Бөтенебезнеке дә дип гадәтенчә кычкырып көлде ул. Ә булай кыз ничава күренә? Шуннан китте. Китте инде. Махсус күрсәтмә алган шымчыдай иң әүвәл исемен белдем. Миләүшә икән. Оннан районын, авылын ачыкладым. Фортепиано, скрипкада уйнавын белештем. Ул әнисенең сеңлесендә фатирда тора иде. Мин тулай торакта. Бик озак. 2 ай бик күп тыелды. Мин аның күңеленә ачкыч таба алмый изаландым. Радик бу мәсьәләдә академик. Кызлар күңелен эретердәй сүзләрне вагонлап бушату аңа берни тормый. Өстәвенә машинасы да бар. Монысы инде үзе үк берничә киртәне җиңел генә узу дигән сүз. Булмас ахры синнән. Давай үзем кылын тартып карыйм, диде ул бер көнне. Уйлап кына кара. Мин аңа ачудан бармак янадым. Дәшмәде тагын. Радик әйткәнемчә минем райондаш. Әтисе банк хуҗасы булса, әнисе районның мәдәният министры. Спонсорым да, продюсерым да бар. Мин җырламый, кем җырласын ди үзе. Ул инде кечкенәдән әллә күпме җыр конкурсларында җиңеп, лауреат булып беткән. Сәхнә киемнәрем генә дә Казан, Мәскәү поезды вагоннарына сыеп бетмәс ди. Шулай да безнең төркемдә ул иң талантсызы. Төрле кичәләрдә, очрашуларда бер кайчан да үз тавышына җырламый. Фонограммага авызын кыймылдатып тора. Райондагы иң зур чараларда Радик соңгы булып сәхнәгә чыга. Йолдыз, нишләтәсең? Миләүшәне мин барыбер үземә караттым. Дөресрәге ул үзе юл күрсәтте. Беренче курсларның багышлау кичәсенә өлкәнрәк курслардан да чыгышлар керттеләр. Оештыру эшләренең эчендә кайнаган әлеге дә баягы тамада Рузилә, ул чагында 5нче курс студенты, минем дә җырлавымны теләде. Әдрән, үз диңгезеңне җырлыйсың, диде ул, ике уйларга урын калдырмаслык итеп. Бу үз җырымны инде берничә тапкыр башкарганым бар. Репетицияләргә йөрмәдем. Гайнан бабай белән кичләрен еш кына баян тартып бакча башында утырырга яратабыз. Кәмәр әби әйтмешли, концертыбыз һәр чак Әдрән диңгез белән башлана. Аны бабай шул кадәр дәртләнеп, ихластан җырлый да, ахырдан бер рәхәтләнеп, бушанганчы елап ала. Сәхнәгә чыккач та, үземне әнә шулай бакча башындагы каен төбендә җырлагандай хис иттем. Кул чабулардан айнып китмәсәм, билләһи үзем дә Гайнан бабамдай елап җибәрәсе идем. Сәхнә артына керү белән күзем Миләүшәгә төште. Скрипкасын кулына кысып тоткан, ә үзенең бите буйлап яшь тамчылары тәгәри. Әдрән, ни булды? Син талант. Зинһар тавышыңны боза күрмә. Мондый халыкчан бай тавышыңны зинһар әрәм итмә. Сине тыңлаганда минем күңелдә яңа көй туды. Бу безнең сәлам бирешүләрне санамаганда беренче тапкыр ачылып сөйләшү иде. Булай да дулкыннар йөгерешкән тәнем эсселе суыклы булып китте. Рәхмәт, дидем мин ярылган авызымны җыя алмыйча. Миләүшә кулымны кысып тоткан иде. Шул килеш без аның белән җәяүләп кайтырга да кузгалдык ахыры. Октябрь ахыры. Ямсыз, шыксыз, кара, аяктан йыгардай әче җил, пыскак яңгыр,
Миңа эссе, якты, күңелле иде. Ул да, мин дә тәмам чыланып беттек. Подъезд ишеге төбенә килеп җиткәч кенә сөйләшер сүз калмады. Ул миңа тутырып карады. Үзем дә сизмәстән мин аны кочагыма тартып китердем һәм иреннәренә үрелдем. Әйтерсең лә мине иң кызу әйләнә торган каруселгә утырттылар. Йортлар, агачлар, машиналар барысы да зыр-зыр әйләнә. Ә без Миләүшә белән бер-беребезне кычкан килеш акрын гына югарыга очабыз. Пыскак яңгыр инде коя ук башлады. Чәч араларыннан, керфекләрдән, борын очларыннан тамчылар тама. Иреннәрне айырып алырлык көч тә, ихтыяр да, теләк тә юк. Әйтергә оят. Шул яшемә җитеп, беренче тапкыр кызлар иренен тәмләп каравым иде. Ул да минем кебек үк үбешә белми ахры дип уйлавым истә. Аннан инде без гел бергә булдык. Әмма Миләүшә минем өчен дигән көен һаман да иҗат итмәде. Мин исә уникаль тавышым белән зур сәхнәләргә күтәрелә алмадым. Ул мәктәптә музыка дәресләре укытып шунда чумса, мин исә мәҗлес җырчысына әйләндем. Әмма шул октябрь киче күңелемә мәңгелеккә кереп калды. Иң авыр чакларда һәр вакыт шуны күз алдыма китерәм. Битем буйлап агып төшкән тузлы тамчы иренемне кытыклаудан уянып киттем. Миләүшә яңагыма терәгән иде. Ни булды дидем мин аңышмастан. Тсс, диде ул бармагын ирененә аркылы куеп. Аннан караватка таба ымлады. Йоклый әле. Мин кырыс чынбарлыкка кайттым. Кичәге төн искә төште. Күтәренке кәефем шундук кырылды. Син кичә, дөресрәге бүген иртән уйлап әйттеңме ул? Мин сагая калдым. Төнле аркасы белән борылган иде. Бүген ничектер сөйләшә әле. Әдрән, минем кычкырышасым килми. Егет белән кыз булып йөргәндә дә, өйләнешкәч тә бер-беребезгә авыр сүз әйтмидек. Соңгы айларда хәтәр генә әйткәләшергә өйрәндек. Әдрән, ник җавап бирмисең? Әйе дисәм, тагын елый башлыйсың бит. Әйдә, төптән уйлыйк әле. Чыннан да болай яшәп булмый. Син бөтенләй тормыштан күңеле кайткан кешегә охшап калдың. Бер нәрсәгә күңелең үсми. Әйтмәсәм дә беләсең бит инде, Миләүшә. Ләкин без бит шәһәрдә калырга теләдек. Үзебезгә сүз бирдек. Бергә концертлар куярбыз дидек. Зур сәхнәгә чыгарга бөтен мөмкинлегең дә бар бит. Арыдым мин, Миләүшә. Әйдә бүген ул турыда сөйләшмигә. Юк, хәзер сөйләшәбез. Булай дәвам итә алмый. Нәрсә телисең син? Минме? Аптырап калдым. Нәрсә телим соң мин? Мин тынычлык телим. Сыгылып торган өстәлләр янында утырган тук чырайлы, кызарышкан абзыйлардан, шунда ук күз кысып, визиткаларын кесәмә шудырган мут апайлардан, эчеп кайткан сайын хатыны Галя түтине акыра-бакыра тукмый бүлмәдән куып чыгарган күрше Коля дәдәйдән, шушы бүлмәдәге кысанлыктан, мәңге бетмәс шау-шудан, бөтенесеннән дә туйдым. Миңа тынычлык, ирек, ихласлык кирәк. Кайтып торыйк авылга. Һич югы беразга. Аякка басканчы, Искәндәр ныгыганчы. Аннан яңа көч белән килербез. Миләүшә еламсырап мине кочып алды. Кайтасым килми, Әдрән. Күңелсез, яшьләрсез, өметсез авылда нишләрбез? Бөтенләйгә түгел бит, Миләүшә. Син көйләр язарсың. Мин яңадан җырлый башлармын. Әдрән, бу бит җиңелү, чигенү, беренче авырлыкларга ук бирешү. Миләүшәнең елавына саташып уянган Искәндәрнең үкерүе кушылды. Мин үземне гаепле тойдым. Бу кадәр авырлыкны күтәрә алмас идем. Урамга чыгып киттем. Күңелдә бернинди дә рәтле уй юк. Бушлык. Әрле-бирле йөреп туйгач, кире тулай торакка кердем. Ишекне ачуга бер мәлгә югалып калдым. Бүлмә уртасында ике зур капчык,
Бала киемнәрен ташый торган зур сумка һәм тагын берничә төргәк тора иде. Карават та, суыткычта калсын. Алар инде тәмам эштән чыккан. Телевизорны гына алыйк, диде Миләүшә сагышлы елмаеп. Миләүшә, киттек әдрән. Әгәр сиңа шулай яхшы икән, әйдә, кайтып карыйк. Ниндидер бер хис ташкыны күкрәктән ук кузгалып, бугаздан буып алды. Тамак төбенә тиер тыгылды. Еларга ярамый иде. Бар булган байлык белән 14-легә төялдек. Бу сәфәргә Искәндәр генә шат иде. Баба, баба, әббә, диде ул кулын чәбәкләп. Буа. Машинага утырган янәсе. Алда 3 сәгатьлек юл. Казан артта калды. Әти безнең кайтып төшүне бөтенләй өнәмәде. Үзебезгә әйтмәсә дә, әнинең җанын ашап, аны авылга кайтасы булгач, райондагы механиклар әзерли торган техникумда гына укырга иде инде. Казанда 5 ел ыштан төбе туздырып ятасы юк иде дип сөйләнүен без дә ишеттек. Бөтенләйгә түгел бит, атасы ник караңгы чырай белән йөрисеңә? Искәндәр ныгыганчы гына диләр ич. Үз балаң бит, бердән бер малаең. Кулыннан эш килгән егетләр бөтенесе дә авылдан китеп бетте. Әнә, классташларымнан кем бар? Берсе дә юк. Белмим. Җөнле җегетләр һич югы район үзәгенә юл сала. Без кайткач, әнинең дә күңеленә шик-шөбһә төште. Үзе бер яктан шат та, икенче яктан билгесезлек җанын ашый иде. Өстәвенә күрше-күләннең һәммәсенә дә бар да әйбәт кыяфәте чыгарып, безнең кайтып төшүне дөрес гамәл иттереп аңлатып сөйләп чыгасы бар. Әлдә ярый гайнан бабам бар. Менә ул ишмасам чын күңеленнән сөенде. Эй, дөньялар ямланып китте сез кайткач. Ай, әдрән, әле дә кайтып дөрес эшләдегез. Игенә түгел, авылга да ям керде бит. Булар белән ул әти белән әнигә төртеп күрсәтте. Тормышның бер кызыгы юк. Ни моңнары юк үзләренең, ни күңелләре шапшыр. Тормышмы инде ул, я? Ай, син кайттың да яшисе килә башлады бит. Искәндәр үземә. Буларга тапшырсаң, җансыз калдыралар. Казан каласында күкрәк турысын яндырып торган учак авылга кайткачта басылмады бит әле. Киресенчә, бер эшкә дә күңел ятмый. Тынгысызлык көчәйде генә. Үч иткәндәй, без күченеп кайткан атнаны классташым Сәйд гаиләсе белән район үзәгенә китеп барды. Башкача түзеп булмый әдрән. Гомер әрәмгә үтә. Көн-төн трактордан төшмим. Игә берни дә кайтмый. Барып чыкмады бу инвестордан. Үзе дә кыякларга җыена бугай. Районда тракторчы эзлиләр ди. Шалтыраттым да шундук чакырдылар да. Аннан өйдә энекәш кала барыбер. Бушка эшләп йорт салып булмый, диде ул миңа. Минем кайтуым, аның китүе зур вакыйга иде. Сәйид авыл башындагы каенлыкны урап кайтыйк диде. Элек ул каенлыкта безнең штаб урнашкан иде. 3 классташ егет, 3 дус, шул каенлыктагы йырым төбендә ботаклар, яфраклар белән каплап ясалган штабыбыздан кайтмыйча уйнаган көннәр бар иде. Минем машинаны кабыздык. Шанасыңмы, юкмы әдрән? Трактор белән җир сукалаганда я басуга агу сиптергәндә, шул каенлык янында булсам, сикреп төшәм дә тәгәрәп елыйм. Бигрәк күңелсез бит, малай. Сез икегез дә чыгып киттегез. Ялга кайтканда да хәл белешмисез. Бер үзем ятим кебек тик йөрим. Беркемгә кирәгем юк. Ул кичләре тагын. Бер яктан хатын талкый гомер абзар арты күреп кенә уза дип, 14-лене кибет янында туктаттык. Тукта әдрән, кирип чыгыйм инде. Гомер эчендә бер вакыйга бит, диде сабакташ дустым. Мин ичмим, Сәйид. Беләм. Сәйид кибеттән кыш тоткандай чыкты. Еләшеп киттем әдрән. Сизми дә калдым. Арып алып кайткач, җиңелрәк булмасмы дип йоткалый башлаган идем. Ая ул безнең тишек авызга. Гадәткә керде.
Сәет үзенең китүенә шатлана идеме, минем кайтугамы, белмәссең. Эшебез арасында иң аз сөйләшүче иде ул. Марсель китте дә югалды. Сиңа да шылтыратмыймы? Язгалаган идем WhatsApp'тан. Әллә ни аралашкан юк. Ара-тирә кызык-мызык видеоларын куйгалый шунда. Ул тиз онытты егет. Үзе һаман шул Курил утрауларындамы? Әйе, өлкән лейтенант булган. Капитан итүләре бар икән. Пенсиягә чыгар вакытым җитә инде дип язган иде көлеп. Оннан соң хәбәре булмады. Быел кайтмый ахыры. Арра син аны ташбаш. 25 яшьтә диген. Баш кисәр иде шул үскәндә үк. Без каенлыкка килеп җиттек. Элек сәфитләр белән ярыша җилдерә идек. Марсель һәр вакыт беренче була, Сәйит ахырга кала иде. Авыл бетә, малай, диде Сәйит, һәм кара пакеттан шешә тартып чыгарды. Кыяр, ипине ул өеннән алган иде. Менә син уйлап кара, Әдрән. Сәйит шешәдән кырлы стаканына гылт-гылт аракы куйды. Хәзер июль ахыры. Әле авылда кеше бар. Казан халкы баласын кайтара. Кемдер ялга кайта. Әле түзәргә була. Урак өсте бетә. Бәрәңгеләр аласың. Бетте шуның белән. Авылда әдәм тавышы ишетергә зар интизар буласың, билләхи. Ничек җанар нәмәсен моңа? Ярый, Әдрән, әйдә, күрешү хөрмәтенә. Синең стаканың берәү генәме әллә? Сәйит гаҗәпсенеп миңа текәлде. Син ичмисең бит. Әйдә, синең авылдан китү хөрмәтенә берне салып кара әле. Әдрән, Сәйит тотлыгып калды. Әллә башламыйсың гынамы? Без инде кем әйтмешли, диңгез ичкән кешеләр. Синең характерны да белмәссең. Жүнсез нәмәстә инде бу. Йөрәк яна бит, Сәйит дус. Күздән яшь атылып чыкты. Сәйит кулыма кыяр тоттырды. Ачы шул бу, диде ул хәлемә кереп. Урыс ничек эчәдер моны? Балачак дуслар очрашса, нәрсә турында сөйләшә? Шул элеккегеләрне искә төшердек. Син хәтерлисеңме? Мин ул чакта, мин вакыйгалар күп иде. Сәйит кара пакетыннан тагын бер шешәне тартып чыгарганда, миңа бик рәхәт иде инде. Китмә, Сәйит. Әйдә, авылны гөрләтәбез. Өмет юк, Әдрән, китәм инде. Ул җебегән борынын тартып куйды. Колхоз бетте, мәктәп бетте. Кинәт ул айныгандай булды. Тукта, син кая эшләрсең соң? Син бит җырчы, клуб директоры. Әләй, ул ябылмадымы әле? Юк. Әдрән дус, син маладис. Кайтып дөрес эшләдең. Син кайткач әллә ничек, душага рәхәт булып китте. Менә монда, ул күкрәгенә какты. Нәрсәдер җибәрде. Сәйит мине кочаклап угалды. Абзый, йоклама! Изрәп киткәнмен икән. Сәйит терсәге белән касыгыма төртте. Все нормально, дидем мин кузгалып. Кайтырга кирәк. Абзый, җырла әле берне. Мин кыстатып тормадым. Хуш, авылым. Сау бул. Сәламнәр көт таң җилләре искәндә. Сәйит электән эшкә күңелле бала иде. Бүген тәгәри елады. Бәхетсезләр без, дип үкседе ул. Ятимнәр, дип ыңгырашты. Көч-хәл белән машинаның арткы ишегеннән кертеп салдым үзен. 14ле үкереп кузгалды. Иртән су ичәсем килеп уянып киттем. Тамак кипкән, башны күтәрә торган түгел. Аш бүлмәсе ягыннан ярым пышылдап сөйләшкәннәр ишетелә. Казанда да шулай идеме? Әнинең тавышына борчулы төсмерләр ягылган. Юк, гомеремдә беренче тапкыр күрәм. Монысы хатын. Бер тапкыр да эчкәне юк иде бит. Яшермә, килен. Әти дә шунда икән. Салып йөри башлаган инде балайса. Бәйдән ычкынган. Яклама. Дөресен сөйлә. Казанда шуңа рәте башы булмаган. Күрше күлән күрдем икән. Күрмичә. Әтинең тавышы кырыс иде. Көтү куарга чыкканнары күрде инде. Машинасының ишеге ачык.
Үзе шунда ишек төбендә җирдә ята иде. И Ходаем! Әнинең сулкылдавы ишетелде. Миләүшә эндәшми әле. Булар җырына кушылып китмәде. Өмет бар димәк. Эчемә җылы йөгерде. Шул чак бабайның тавышы өй диварларын яңгыратты. Эй, пумала башлар! Эшегез беттеме? Мужик ул эчми тормый. Йөрәге сызлыйдыр. Ул сезнең кебек таш бәгыр түгел. Син монда нәрсә? Кыз хатын арасында утырасың. Ул әтигә ташланды. Үзеңне лыгыр булып кайткан өчен күпме яңакладым. Оныттыңмы, ә? Әй сәнә, син генә боздың малайны. Сүз әйттермәгән булып. Әти өстәлне кузгатып урыныннан торды. Мин эшкә киттем. Шуның белән базар таралды. Әти чәй эчәргә генә кайткан булгандыр. Әле урак өсте башланмаган. Мин авырлык белән генә торып аш бүлмәсенә чыктым. Беренче тапкыр күргәндәй бөтенесе дә миңа текәлде. Беренче һәм соңгы тапкыр дидем мин. Әни кайнаган суны 3 литрлы банкага салып куя иде. Шуны гылт-гылт эчеп бетердем. Ишек алдына чыктым. Искәндәр аякларын чалыштырып атлап тавык куып йөри иде. Әти! Тот! Диде ул сөенеченнән балкып. Аның уенына мин дә кушылып киттем. Шуар тавык ахыр чиктә шитән пычмагына кысылды да, куырылып, язмышына буйсынды. Искәндәр шырык-шырык көлеп аның канатларыннан сыйпады. Улым, булды, җибәрик инде. Әнә, әтәч нишләргә белми анда. Тот! Бу юлы Искәндәрнең үз артыннан кудым. Безнең уенның ахыры һәр чак Искәндәрнең елавы белән тәмамлана иде. Бу юлы да ул сөртенеп егылды да җиргә тәгәрәп китте. Абу! Әмма елау узакка сузылмады. Бузау мулап җибәрүгә ул лапаска кирип китте. Бүген төнлә еламады. Миләүшәнең тавышын ишетеп сискәнеп киттем. Әни яңа сауган сөт биргән иде. Тагын сорап ичте. Әйбәт булган. Кайчан хатын үгет нәсихәтен башлар да җанымда уйнар икән дип көттем. Әмма колагыма бөтенләй көтелмәгән сүзләр ишетелде. Сүкмим дә, үпкәләмим дә. Син инде тормышның төбенә, тәмам түбәнлеккә төшеп җиттең. Хәзер инде күтәрелә башла. Иртәгәдән эшкә. Онытма. Малайны кара. Ул кырт борылып кирип китте. Әгәр тотып сүксә, кычкырса, булай ук авыр булмас иде. Бу сүзләр исә аңымны томалады. Түбәнлек. Тукта. Нинди түбәнлек турында сүз барасың? Нигә булар бөтенесе дә мине тәмам беткән кешегә чыгара әле? Нәрсә? Туган нигезеңә яшәргә кайту түбән тәгәрәүме? Мин бит әти белән әнинең бердән бер улы. Апам күптән кияүдә. Район үзәгендә үз гаиләсе белән яши. Киресенчә, минем бу гамәлем хупланырга гына тиеш түгелме соң? Мине кичкенә чагымда үҗәт дип йөртәләр иде. Мәгънәсен аңлаганчы, ул сүзне мин үчекләү дип кабул иттем. Бабай ипләп кенә төшендерде. Мине дә шулай атап йөртәләр иде улым, диде. Ул бик тә шәп сыйфат. Менә син нинди дә булса эшкә тотынсаң, аны тәмам ахырына җиткергәнче туктамыйсың. Укытучыларың да тырыша, төбенә төшәргә тели дия иде. Бик һәйбәт бу. Җырларның да иң матурларын гына җиренә җиткереп җырлыйсың. Комбайнда әтиеңне куалап эшләттең дә беренчелекне алдыгыз. Менә бу үҗәтлек дип атала инде. Ни гаҗәп, ул сыйфатымны мин Казанда җуйганмын ахры. Менә хәзер Миләүшәнең сүзләреннән соң аларның аш бүлмәсендә сөйләшүләрен ишеткәч, кан тамырларының кызышып алуын тойдым. Кабаттан миндә ниндидер эшкә тотыну, аны җиренә җиткерү һәм шуннан ләззәт алу тойгысы уянды. Син буларның сүзләрен күңелеңә авыр алма. Бабайның сөякчел кулы җилкәмә кагылды. Юк, бабай, менә синең үҗәтлекнең ни икәнен аңлатуыңны искә төшереп утырам әле.
Шулаймы ней? Әйбәт. Ул арада лапас ишегеннән күршеләрнең ак мәчесе атылып чыкты. Аның артыннан Искәндәр күренде. Мияу, мияу. Малай аның артыннан урамга чыгып китте. Мин дә күтәрелә башлаган идем, бабай кулымнан тотып туктатты. Әдрән, көне буе шуның артыннан йөрмәгез әле, эшегез юк кеше кебек. Йөрсен рәхәтләнеп. Аңа сакчылар кирәкми. Адашмасын тагын. Адашса ни? Аның әдрән малай икәне маңгайына язылган, кайтарырлар. Безнең Шияледә бала урламыйлар. Бабайның сүзләре кызык тоелды. Икәүләшеп көлдек. Кара әле, әдрән. Авылга яңа клуб кирәк инде. Монысы бигрәк иске. Шулай да бабай Газинур абый гына күңелгә шомсалды. Киләсе елдан ябарга исәпләре бар икән. Ничек тә саклап калырга инде. Силсәвит Газинурмы? Әйе. Ябасы булгач, ник кешене ышандырып эшкә кайтаралар? Син аны гөрләтеп эшләтеп җибәр, улым. Аннан яңасын салу артыннан йөрергә кирәк. Әнә бит, район гәҗитендә язалар. Төрле авылларда клубын, бетпунктын, башкасын, бөтенесен бер түбә астына тыгып, яңа төрле биналар салалар. Безгә ярамыймы ни? Шулай. Силсәвит үзебезнең авылда булмагач, игътибар юк инде, улым. Авылдан кешесе дә чыкмады шунда, каһәр. Менә бу иске клубны нишләтермен дип уйлыйм әле, бабай. Кешеләр клубтан бизгән, яшьләр бармак белән генә санарлык. Эй, заманында! Бабай имән бармагын өскә күтәрде. Районда иң шәп җырчылар бездә иде. Мин гармунны тартып җибәрүгә, башкалар шундук тын кала иде. Туктале, бабай. Берни уйламаска өйрәнгән башымда нәрсәдер гөлтләп кабынды. Җырлый торган әбиләр калдымы икән әле? Ник калмасын? Бабай бармагын бөкләп сонарга кереште. Махруй шәп җырлый иде. Булды бер. Төлке Саниясы районда да җырлаштыргалады, булды ике. Тагын килеп, Зимагур әнәснең Мәрьяме, Күке Зөлфиясе бар. Аннары Кибетче Гөлширә. Ничә булды? 5. Җырладык инде, әдрән улым. Сабан туйыда, яңа елларда бездән башка узмайды. Хәзер генә ул бер бәйрәм дә юк. Сабан туена да күрше авылга барышлы. Яңа ел бәйрәме дә әллә нәрсә шунда. Бабай минем башымда нинди уй-фикерләр кайнаганын белми әле. Мин инде клуб директоры булып фикерли башлаган идем. Яшьләр юк икән. Алар битараф икән, димәк, картлардан башлыйбыз. Бабай, мин аның заманны зурдан кубып сүгәргә җыенганын беләм. Әмма тыңларга һич вакыт юк. Син миңа ярдәм итәргә тиеш. Ярдәм? Бабай аптырап калды. Аннан киткелдәргә тотынды. 85 яшьлек карттан нинди ярдәм була инде, улым? Ансамбль ясыйбыз. Шияле авылы ансамблен. Анысын әмәстә тагын. Менә син тагын гармунчыга әйләнәсең. Әбиләрең җырлый. Районны аякка бастырабыз. Аннан Казанны алабыз. Аннан теге дөньяга да ерак түгелдер. Мин чигенергә җыенмыйм. Бабайны кочаклап угалдым. Бабай, син мине яратасың бит? Сорап торасың тагын. Мин синең иң яраткан улың бит. Димәк, син миңа ярдәм итәсең? Итәм. Яратам да инде бабайымны. Иң яраткан кешемдер ул минем, билләһи. Безнең чырайдан кешеләр куркып качмасмы? Качмас, бабай. Әбиләрне ничек килербез икән? Менә анысы вопрос инде, әдрән улым. Яшь чагым булсамы? Хәзер инде авызыңны ачсаң теше юк, инструментсыз осталар хәленә калдык. Бабайның күзе ялтырый. Минем сүзләр аны җилкетеп җибәрде кебек. Кырткаларны кузгату авыр инде ул.
Бер кузгатсаң, туктата алмассың әле. Искәндәр кайда ул? Безнең сүзне Миләүшә бүлде. Урамда йөри дидем мин. Бираздан ул әйләнеп керде. Курку йөзенә чыккан иде. Әдрән, тыкрыкка кадәр бардым, бер кайда да юк. Мин атылып урамга чыктым, Миләүшә дә миңа иярде. Кара дидем бит, яшь ярымлык баланы машина берсә, әтәч күзен чукыса. Бездән 3 үй аркылы яшәүче Махруй әбинең капкасы ачык. Шуннан сөйләшкән тавышлар ишетелә иде. Башымны тыгып карасам, Искәндәр белән икәүләшеп, ишек алдындагы сары төс ягыла төшкән чирәмлеккә чүмәшкәннәр. Махруй әби, ни хәлләрдәсез? Мин ике куллап күрештем. Миләүшә исә еллар буе күрмәгәндәй Искәндәрне кочаклап алды. Менә җүнсез ак тавыгым тагын чеби чыгарды. Кире беткән тавык булды шул. Җәй ахырында кыртлый да, чебиләре бары бер кеше булмый инде аның. Ничә куып төшердем үзен. Искәндәр, әйдә өйгә кайтабыз, диде Миләүшә. Юк. Искәндәр бер кулы белән Махруй әбигә ябышты. Бик дуслаштык әле Искәндәр улым белән. Махруй әби канәгать киткелдәде. Нәк син инде, валлаһи, суйган да каплаган. Менә чебиләрне күрде дә хәйран калды. Син дә шулай кырт мазарга үлеп тора идең бит. Миләүшә, бар кайт. Мин улым белән калам. Тагын югалтма. Ул кырт борылып чыгып китте. Диде Махруй әби. Әмма бер сүздән дәшмәде. Камар әби белән Махруй әби җәйләрдә һәр кичтә капка төбенә чыгып утыра иде. Алар янында мин дә буталам. Махруй әби кесәсеннән суыра торган кәнфит чыгарып, гел җырлата иде үземне. Җырламады әле малаең, дип Искәндәрнең башыннан сөеп алды ул. Гайнан бабаң да җырлый, әтиең оннан да остарак дим үзенә. Аңлаган сыман карап тора. Җырлар әле, моңлыдан моңлы туа. Махруй әби сүзләре күңелемә сарымай булып ятты. Нәни учына сап-сары чебине кысып тоткан улымның юка саргылт чәченнән сыйпадым. Син үзең дә шәп җырлыйсың бит, Махруй әби. Кит инде булмаганны. Яшь чакта кем җырламый инде? Бабай әйтә, Махруй әбиең калышса да, шул Әлфия Авзаловадан гына калышадыр ди. Гайнан бабаң ни сөйләмәс. Махруй әби үзе дә сизмәстән яулык чите белән авызын каплады. Аның теле белән Камар әбиең әйтә торган ие. Сүгеп тә булмый бит аны дип. Камар бану, Камар сылу дип әллә ниләр әйтеп бетерә дә сихерле дия иде. Махруй әби инде минем аркамнан сыпырып алды. Бер ялгызы яши ул. Гомер буе авыру кичкенәдән аяксыз сеңлесе Миңлегөлне карады. Аны ялгыз калдырмас өчен кияүгә дә чыкмаган. Миңлегөл әбинең вафатына 3 ел була бугай. Хәзер инде Махруй әби гел бер үзе калды. Бер дә тик тормый тагы. Каз тавыгын да асрый, бакчасында да мәшкилә. Әти аңа әйтеп тә тормыйча трактор белән бакчасын сукалый. Бәрәңге алу чорында Гайнан бабай күрәген таяк итеп иң беренче Махруй әбигә кузгала. Аңа мин иярәм. Бераз авылда торырга кайткансыз икән. Әниең әйтте. Әйбәт булган, әдрән. Авыл һавасы балага килешә ул. Махруй әби уйларымны бүгенгегә кайтарды. Шулайрак иде шул, Махруй әби. Нәрсә булып бетәр? Бик әйбәт бетәр. Махруй әби ни гаҗәп, гел шундый күтәренке күңелле булды. Юкса аның бу тормышта нинди шатлык күргәне бар да, нәрсәгә куанганы бар. Гайнан бабаң белән очрашкан саен синең җырлавыңны сагынабыз. Икенче илһам син булырсың, Алла боерса. Бездә шул кешене вакытында күрә белмиләр. Үзең дә тыйнак инде. Ярарла, Махруй әби. Менә без бүген бабай белән синең җырлаганыңны сагынып утырдык әле. Кит булмаганны.
Гайнан бабай әйтә, Махруй җырлый башласа, гармунымны тотып, янына басып җырлыйм ди. Син дә таш бабаң булып беткәнсең икән. Ул кабат аркамнан сөеп алды. Бабаң шулай гомере буе миннән көлде. Юк, чынлап Махруй әби. Мин клубта эшли башлыйм иртәгәдән. Менә көзге эшләр беткәч, бер җыелып җырларбыз әле. Ай, әдерән, 75тә кеше көлдереп йөриммени хәзер, кит булмаганны. Жүнле кеше бу яшьтә я намазлык өстендә утыра, я үлә. Тавышы да чыкмый инде аның хәзер. Җырлары да онытылган. Көзгә кадәр кабат исеңә төшерәле Махруй әби дип, мин дә карчыкның җилкәсеннән кагып куйдым. Искәндәр чебине тоткан килеш капкага юнәлде. Улым, тукта. Ул әле кечкенә. Әнисеннән башка яши алмый. Искәндәр башын чайкады. Тагын керербез, улым, яме? Жок. Хәзер ул елый башларга тиеш иде. Иреннәрен бирештерде, кашлары җыерылып килде. Рәхмәт төшкере. Махруй әби үзе ярдәмгә килде. Әнисене алып кайтып күрсәтсен инде, аннары китерерсең. Рәхмәт, дидем мин. Кыш тоткандай дигән сүзнең сөенүгә ни катнашы бар икән дип уйлый идем элек. Менә хәзер аңладым. Сап-сары чебине учлап тоткан, авызы колагына кадәр йырылган Искәндәр улым дөньяның иң бәхетле кешесе иде бу мизгелдә. Без өйгә шулай кайтып кердек. Гайнан бабай чәй ичеп утыра иде. Тизрәк аның янына йылыштым. Минем урында хәрби кеше булса, безнең өйне 2 лагерьгә бүленгән дип әйтер иде. Бер якта Гайнан бабай белән мин, икенче якта әти, әни һәм Миләүшә. Әмма мондый вак-төяк уйлар уйлап вакланырга башка вакытым булмады. Искедә, яңа да тормыш мине бетереп алды. Газинур абый туганнан бирле силсәвит бугай инде ул. Ипле дә кеше инде үзе. Карап торышка тиз арада әвәләнгән Карбабайга охшаган. 2 зур, бер кечкенә түгәрәктән тора. Кыска юан бутларына түм түгәрәк кырсак, аннан түм түгәрәк пеләш башны утыртып куйганнар. Әмма көмешле алтынлы тешләрен ялтыратып, күзен сызыкка гына калдырып елмаеп җибәрсәме, аннан да чибәр кешене таба алмассың дөньяда. Әйбәт кеше ул шулай мулдан була. Газинур абый шактый ук очлайып торган кырсагын яратып уа. Ул гаҗәеп кеше. Гел ак күлмәктән йөрер. Шевроле Нивасында горур гына узып китәр. Кемдер кул изәсә, шундук туктар, аның гызырын, хәтта зарын да ахыргача игътибар белән тыңлар. Сүз сирешенә карап, кашын җыерып алыр, тел шартлатыр. Ну да, дигән атаклы сүзен йөзләгән интонациягә төрләндерер. Аның белән әңгәмә корган беркем дә канәгатьсез калмый. Иң мөһиме, Газинур абый аларның мәсьәләсен хәлдә итә әле. Сезон кергәнче клубны сипләштереп чыгарсың дигән иде минекәш. Булмады. Монда пакусны киң алдырырга туры килә, ну да. Район миллион төрле эш куша. Кайсысыннан башларга да белгән юк. Ну да. Ул түм түгәрәк йөзенә килешеп торган түгәрәк кысалы күзлеген ипләп кенә сөртте, борын очына элде. Өстәлендә кәгазьләр аз түгел иде. Берәм-берәм һәммәсендә карап, миңа фронт сызыгын билгеләде. Беренчедән, культура бүлеге урак өстендә агит бригада сымак нәрсәкәй оештырып, концерт мазар белән игенчеләрнең күңелен күтәрергә ди. Культура башлыгы Венера Шәмсиевна әйтә, бездән бер номер ди. Анда ди сезгә әдерән кайтты ди. Ул күзлеген тагында аска тартып, зәп-зәңгәр күзен миңа төбәде. Ул сине белә икән, ну да, малае белән бергә укыгансың шунда. Әйе, Радик минем группадаш. Дөрес, бу хакта әйтәсем килмәгән иде. Ярар, бик әйбәт бит инде, ну да. Так, шул моны хәлит. Карамалыда җырлый белүче юк. Үзең җырларсың инде. Венера Шәмсиевна турыдан үзеңә шылтырата башлар. Үземә кагылмаган мәсьәләне башка кушмасын. Ярар, дидем мин ризалашып.
Берәр атнадан уракка да төшәрләр инде. Кичке сменага ындыр табагына киләсе була. Силсәвитләрнең, клубларның бәхете инде ул. Клубыңа материалларны барыбер инвестордан сорыйсы. Ремонтка быел акча каралмаган. Аңладың инде, нуда? Нуда дигәнемне сизми дә калдым. Газинур абый теләсә нәрсәне гафу итә. Әмма бу сүзләрен башка кешедән ишетүне күтәрә алмый иде. Ул күзлеген салып миңа карады. Нуда, диде ул башын чайкап. Газинур абый, гафу ит. Телемнән ышкынды. Телдән ышкыну хәерлегә илтми. Так, дальше барабыз. Концертны әйттем, ындыр табагын әйттем. Нуда, районда укытучыларның август киңәшмәсе була. Ай урталарында инде. Безнең Карамалыга да керәселәр икән бер ише. Яңа койма тотарга диделәр. Районның үзендә тишек-тышыкны ямарга кеше җитми. Димәк, булышмыйлар дигән сүз. Карамалы мәктәбендә ирләр 3-ме, 4-ме, аларның да берсенең ир диярлеге юк. Инвесторның кешеләре качып бетте. Бу атнада шунда кайнашырсың, нуда. Газинур абый, анысы да монысы, иң мөһимен әйтергә онытканмын бит. Бүген районга галимнәр килеп төшкән ди. Венера Шәмсиевна иртәгә аларны безгә җибәрә. Безнең Карамалы авылы җирлегенә диюем. Уттай эш өстендә йөрмәсәләр, кылны кырыкка ярырдай чакта миңа аларны каршы алып ашатасы, сиңа инде шулар белән йөрисе була. Нишләргә тиешсең мин? Анысын үзем дә белмим. Кирәк булса җырларсың, тыңласалар сөйләрсең, үзләре әйтер диде Венера Шәмсиевна. Башта Карамалыга килерләр, аннан үзеңнең шиялең алып китәрсең, нуда. Клуб мөшкелрәк хәлдә бит. Кыймаларын рәтләп чыгасы иде. Тирә-якны алабута баскан, чабармын дигән идем. Сәхнә идәннәре купкан, урындыкларны кагыштырасы бар. Әйе. Клуб эшен әйтеп тормыйм. Анысы тәртиптә булсын. Газинур абый, анда бит миңа атнасына әллә ничә чарада уздырырга кирәк бит әле. Ул миңа гаҗәпләнеп карады. Уздырсың? Бу эшләр белән мин клубка барып җитә аламмысың? Нәрсәгә сиңа клуб? Ул балкып елмайды. Документларың тәртиптә булсын. Аны бит өйдә дә эшләп була, нуда? Улай ничек булыр икән? Шулай иң дөресе була. Бу клуб булай да ябылырга тиеш. Синең өчен бер елга калдырдык. Әйбәт кенә эшләп ал да, киләсе елга Карамалыга күчәрсең. Шиялинекен барыбер ябабыз. Сезнең 100 йортка тулыр-тулмас авылда клуб тотып булмый. Венера Шәмсиевна шулайрак әйтте. Бераз чыныгу алсын диде. Шуңа күрә документ ягыннан тел-теш тидерерлек булмасын. Газинур абый мине озата чыкты. Барысы да әйбәт булыр, энем. Кайсысыннан башларга соң әле? Зехен чуалды, мин әйтәм. Синең клубта техничка кем әле? Разия апа. Башка кешең юкта бит инде. Так, менә шуңа эш кушудан башла. Кунаклар килер алдыннан клубны бераз әдәм рәвешенә кертсен. Җырлый сөйли белә торган берничә карчык-кырчыкта әзер торсын дигән иде Венера Шәмсиевна, шуларны йөреп чык. Ялтыр-пылтыр күлмәкләрен киеп торсыннар иртәгә. Шуларны көйлә дә мәктәпкә койма тотарга бар, нуда? Мин машинамны шиялегә кудым. Әдрән җаным. Бигрәк 3 тиенгә калдырдылар бит акчаны. Бераз арттырсыннар. Әйт әле үзләренә. Разия апа мөмкинлек чыгудан файдаланып калырга тырышты. Нәрсә дим? Буш вәгъдә бирә алмыйм. Иңсәләремне генә сикерттем. Беләм. Барыбер артмый инде ул. Булай гына әйтүем. Япмасыннар гына инде берүк. Менә анысы өчен тырышасы бар. Разия апа итәкләрен кыстырып эшкә кереште. Мин урам буйлап атладым. Китсәнә, әдрән. Казан галимнәре алдында уялмыйча тагын булмаганны юк. Сания бик кулын гына селтәде.
Әйткән нәрие газиз малайы авылга клубка кайткан дип, рас икән. Мәрьям әби дә егылып төшмәде әле үтенешкә. Без яшь чакта күлмәкләрнең матурларын киясен кидек, саласын салдык, улым. Хәзер алтыннан ясалганны кисәң дә юк инде. Авызыңда тешең, күзеңдә очкын булмагач, юк. Үлем, валла сакласын, алар алдында оятка каласым юк. Минем бит гыйлем 7 класс кына. Алар кычкырып көлсенме? Гайнан бабаң да яшь чагында кәмитшиде, син дә шул икән. Зөлфия әбидән дә өметле сүз ишетә алмадым. Махруй әбинең капкасыннан узаргамы, узмаскамы дип икеләнеп торганда, бәхетемә үзе күреп алып сүз башлады. Әдрән, улым, мине эзлисеңме? Шулайрак, Махруй әби. Хәлләр мөшкел әле. Син генә коткарсаң инде. Ул яныма ук килеп басты. Нәрсәкәй булды, Әдрән, улым? Газинур абый, Карамалыдагы силсәвит инде эш кушты. Иртәгә Казаннан галимнәр киләсе ди. Шиялегә керәселәр икән. Җырлый сөйләшә белә торганрак әбиләрең матур күлмәкләрен киеп торсыннар әле ди. Берсе дә егылып төшмәде. Кемнәргә кердең соң? Мәрьям әбигә, Зөлфия әбигә, Сания әбигә. Гомер буе җебегән булдылар инде. Соң миңа керсеннәр. Чынлапмы, Махруй әби? Яңа бал, мәтрүшкәле чәй белән сыйлармын үзләрен. Мин Махруй әбине кочаклап алдым. Рәхмәт, яме Махрүттәй. Иртәгә син алып киләм. Матур күлмәгеңне дә кияргә онытма. Мин машинама таба йөгердем. Карамалы мәктәбенә кыйма тотарга булышасым бар бит әле. Каясың булар? Сәгать 9 тула бит инде. Ни яңа эшкә тотынып булмый, ни башлаганына нокта куя алмыйм бу җафалар аркасында нуда. Газинур абый каш өстенә кулын куеп, район үзәгеннән Карамалыга килә торган юлдан күзен алмый. 30 чакрымны 1 сәгать киләләр буга инде. Мин дә учакка утын өстәдем. Заразалар. Унауды бит әле алар. Әбите безнең өстән. Нуда. Әдрән, ишетсен колагың. Ахыргача шулар белән йөрисең, бүген эшне бетерергә кирәк. Иртәгә калмасыннар. Монда нишу бака туй ясап ятарга. Киләләр. Карамалыга ак микроавтобус борылды. Шулар булырга тиеш. Газинур абый алпан-тилпән авыл советы бинасына кирип китте. Сәрия, кая син? Чык әйдә, нуда. Ишектән ак калфаклы, милли күлмәктән, камзулдан, читектән чәкчәк күтәреп чыккан авыл советы секретаре Сәрия апаны күргәч, артыма авып китә яздым. Тигез җирдә абына торган гадәтең бар. Аяк астыңа карап атла, теге әдәми затлар килгәч авызыңны ярып тор. Ашыкмас, пошмас Газинур абыйны җин алыштырдымыни, хәрәкәтләре җитез, фәрманнары хәрбиләрчә төгәл яңгырый. Автобус килеп туктар-туктамас борын, ул ике кулын киң җәеп, әллә ни гомер күрмәгән иң якын туганнарын каршы алгандай, кунакларга таба атлады. Җәйге кояш нурлары аның тук чырайын, пеләш башын аеруча яратып яктырта иде. Юк, алай түгел. Газинур абый үзе кояш иде бу мизгелдә. Әнә күктән кояш төшкәндә, Газинур абыйның баш урынында түм түгәрәк булып утыра. Исәннәрмесез, саулармысыз, милләтебезнең асыл затлары, хөрмәтле уллары, кызлары, безнең Карамалы авылы җирлегенә килүегез өчен сезгә авыл халкы һәм шәхсән үз исемемнән олы рәхмәтемне җиткерәм. Сезнең алда түбәнчелек белән баш иям. Муены булмаса да, ул иелгәндә итте. Без, хөрмәтле кунакларыбызны һәр вакыт чәк-чәк белән каршылабыз, халкыбызның милли тәгаменнән авыз итегез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сәрия апасын атмады, малай. Авызын йырган килеш ашъяулык өстенә куелган чәк-чәкне галимнәргә тәкъдим итте. Мин исә урынымда каккан казыктай басып тора бирдем. Чәч аралары юп-юш иде. Вәт, Газинур абый. Аның сүзләреннән кастәннәре чыкты билләхи. Ул бит куеп куйган артист.
Әгәр спектакль куярга уйласам, әзер талантым бар. Газинур абый кулымнан тартып, үз янына бастыргач кына уйларымнан айныдым. Менә бу инде безнең Карамалы авылы җирлегендә генә түгел, хәтта районыбызда гына түгел, бөтен татар дөньясында йолдыз булачак талантыбыз Әдрән Гыйльфанов. Илһам Шакиров эшен кем дәвам итәргә мөмкин дип сорасалар, минем җавабым әзер. Ул һичшиксез Әдрән Гыйльфанов. Аркадан гөрләвектәй тир ага. Күлмәгем лышмасу. Маңгайны әйтмим дә инде. Кирфекләргә тама башлады. Без, аның якташлары, Әдрәннең уңышларына сөенеп, аның белән горурланып яшибез. Ул туган җиренә тугрылыклы булып, Казанда укуын тәмамлагач, анда 2 ел дәвамында музыка дәресләре алып барды да менә безгә кайтты. Югары белемле белгеч. Хәзер инде безнең Карамалы авылы җирлегенә кергән бик тәямле табигатьле, матур күңелле кешеләргә бай Шияле авылында клуб директоры. Диеште Казан галимнәре. Беттерде Газинур абый. Кунакларга күземне дә күтәреп карарлыгымны калдырмады. Бүген сез Карамалы авылы җирлегендә эшләячәксез диделәр. Программа өчен Әдрән Газизович җаваплы. Бу Газинур абыймысың? Хәзер Шиялегә кузгалып, төшке ашка Карамалыга килерсез дә кичкә кадәр шушында эшләрсез. Рәхмәт, рәхмәт, диеште кунаклар. Хәзер инде мин дә берничә сүз әйтеп үтим. Ак чәчле, бөкрерәк, калын кысалы күзлек кигән 60 яшьләр тирәсендәге бер абзый аз гына алга атлады. Беренчедән, былай зурлап каршы алуыгыз өчен рәхмәт. Бу авылларда бер генә көн булу бик кызганыч. Газинур абый дертләп куйды шикелле, әмма йөзенә чыгармады. Бу авыллар мәгълүм булганча Идел буе Болгар дәүләте вакытыннан ук билгеле. Моны 80нче елларда биредә уздырылган археологик экспедицияләр нәтиҗәсендә, 70нче елларда бу якларда уздырылган беренче экспедицияләрдә ачыкланган һәм укылган борынгы кабер ташлары да дәлилли. Гомәр абый, тирәнгә кермә. Эшкә керешик дип бүлдерде аны ярты башы чәчтән арынган, күзлекле, кыска буйлы 30 яшьләрдәге егет. Әйе, безнең вакыт тар. Кызыл чәчле, какча гәүдәле кыз аны җипләп куйды. Яшьләр шул өстән генә барырга ярата. Тирәнгә керми, дип сукранды Гомәр абый дигәннәре. Таныштыра да, максатны да аңлата алмадым. Борчылмагыз, дип аның җилкәсеннән үз итеп какты Газинур абый. Төшке ашта рәхәтләнеп танышырбыз. Хәзер без булай итик, хөрмәтле кунаклар. Газинур абый үзенең ипле тавышы белән барсында тыңларга мәҗбүр итте. Аннан янә әфсененә кереште. Заман яшьләрнеке, аларны тыңламыйча булмый. Чыннан да сез хәзер Шиялегә кузгаласыз, сезне Әдрән Гаязович алып бара. Ул шунда барысын да хәл итәр. Шулай бит? Газинур абый зәп-зәңгәр күзен миңа төбәде. Шулай, дидем мин. Тагын нәрсә әйтә аламсың? Дөресе шул булыр, дип җипләде теге күзлекле егет. Хәзер мөхтәрәм галимнәребез, автобуска утырып Шиялегә китәсез. Ул нибары 3 чакрым ераклыкта гына урнашкан. Тимерне кызуында сугарга тырышкандай, ул егетен, кызын да, әбисен, бабасын да кулларыннан тотып, артларыннан итеп дигәндәй, автобуска кертеште. Үзенең адымнары җиңеләеп, тавышы көрәеп китте. Рәхим итегез, әйдәгез, дип сөйләнде ул, ягымлылыгын бер мизгелгә җуймыйча. Аннары миңа планканы төшермә, дип пышылдады хәйләкәр елмаеп. Иң мөһиме, бүген эшне бетер. Иртәгәгә кала күрмәсеннәр нуда. Мин автобуска кергәч, ул ишекне ябып та куйды. Авызын колагына кадәр йырган килеш автобус Шияле юлына чыкканчы кул булгап торды. Юлда барганда ук танышып чыктык. Гомәр абзый дигәннәре миңа Шияле тарихын сөйли генә башлаган иде, 40 яшьләрдәге яулыклы бер апа аны бүлдерде. Гомәр абый, әйдә, кешечә аңлатыйк әле иң әүвәл, диде ул. Менә без автобус йөртүче Рифат абый белән бергә 10 кеше шулай җәй сайын төрле якларга экспедициягә чыгабыз. Һәр елны бер районда булабыз. Шуның нәтиҗәсендә китаплар чыгарабыз.
Без монда төрле белгечләр. Менә экспедиция җитәкчебез Гомәр Садриев. Ул фәннәр докторы, фольклорчы, галим, халык авыз иҗатын җыя. Гомәр Ярулович, профессор. Ул сул кулын күкрәгенә куеп, башын бераз гына иде дә, уң кулын күрешергә сузды. Менә монысы, ул алгы якта ике генә бөртек чәче калып, шуны маңгаена кадәр үстергән күзлекле кыска егеткә ымлады. Ирек Идрисов, шулай ук фольклорчы, Гомәр аганың эшен дәвам итүче. Аның сүзләренә җавап иткәндә егет, калын кысаның уртасына төртеп, күзлеген өскәрәк күтәреп куйды. Без икебез дә фольклорчы булсак та, халык авыз иҗатын төрле аспекттан чыгып өйрәнәбез, диде ул. Менә мин дә телче, Динә Мөстәкыймовна, филология фәннәре кандидаты. Тел үзенчәлекләрен, диалектларны өйрәнәм. Бик көчле белгеч, между прочим. Аның хезмәтләре Мәскәүдә, Новосибирскида да югары бәяләнә. Гомәр ага миңа таба янтайып җилкәсен терәде. Артта утырган кызыбыз, ул кызыл чәчле ябык кызга таба борылды. Алинә Мирзовна, сәнгать белгече. 1 ел элек диссертациясен Мәскәүдә уңышлы яклап, институтыбызда эшли башлады. Заманча фикерли, үзенчәлекле уйлый, фәнни мәкаләләре Петербург журналларында, чит илләрдә даими басыла. Яш кына үзебездә аңламыйбыз аны. Шул дәрәҗәдәге югарылыкта хезмәтләре. Гомәр абзый ушы белән авызын каплап киткелдәде. Ә менә бу рәттә безнең кул язма җыючылар, иске татар һәм гарәп язуы белгечләре утыра. Зәйни Садыйкович, ул 50 яшьләрдәге балкып елмайган абзыйга күрсәтте. Доктор, бу өлкәдә төп белгеч, янында Айваз, аның шәкерте аспирант. Дөнья шәкертләр кулына кала. Зәйни абый елмаюын бер дә сүрелдерми ахры. Но, ул имән бармагын өндәү билгеседә өскә күтәрде. Шәкерт остазын узып китәргә тиеш. Ул әле тагында сөйлисе иде. Динә Мөстәкыймовна аның сүзен кырт кисте. Алар артында кабер ташларын өйрәнүче мөхтәрәм Госман Валиевич бара. Үзе гүзәл Башкортстанда туган. Ул җавап итеп елмайды. Госман абзыйның әллә алтын, әллә бакыр тешләре күзне камаштырды. Ә менә бу эсседә баш очына кышын кия торган башлык элеп куюы, калын киенүе гаҗәбрәк иде анысы. Минем күзәтүемне сизде булса кирәк, Динә Мөстәкыймовна, ул шул зияраттан чыкмый инде. Үләнгә батып казынамы, эзләнәме шунда, ничек ширки ашап бетермидер үзен. Курыкмавын әйт тагын, дип өстәп куюны кирәк тапты. Миңа тими алар, диде Госман Валиевич. Ә менә бусы инде, Динә Мөстәкыймовна янында йокымсырап барган 50 яшьләрдәге апаның кулыннан алды. Безнең музыка белгечебез, гүзәлләрдән гүзәл, Гүзәл Салиховна. Мөнәҗәт әйтүчеләр бармы авылда? Музыка коралларында уйнаучылар. Гүзәл дигән апабыз шактый ук кырыс ахры, тавышы да чыңлап тора. Тукта, башта танышып битерик инде. Аннан эшкә керешербез, диде Динә Мөстәкыймовна. Ирина Илдусовна белән таныштырмадым бит әле. Ул безнең оста куллы кешеләрне барлый. Матур иләрне, тәрәзә кашагаларының үзенчәлекләрен өйрәнә, фотога төшерә. Соңыннан аны китабыбызга осталарның фотолары белән бергә эчтәлекле мәгълүматкә төреп бирә. Ирина Илдусовна кулын изәде. Исәнмесез? Шиялегә кердек. Автобус клуб каршына килеп туктады. Хөрмәтле галимнәребез, Гази Нурабый искә төшеп, көләсем килеп китте. Клубта кичкенә генә музей почмагы бар. Эшне шуннан башлыйк. Юк, дип бүлдерде мине Динә Мөстәкыймовна. Кемгә музей кирәк, шул карасын. Безгә җыр телле әбиләр, хикмәтле бабайлар кирәк. Миңа мөнәҗәт әйтүче, миңа мулла бабай кул язмаларны белсә ул белер. Зиратка кем алып керә мине? Ирина Илдусовнаны урам буйлап машинада йөртергә кирәк. Чигүчеләргә кем алып бара? Бөтенесе миннән җавап көтә. Бу кадәр игътибардан телсез калдым. Әйдә, күпне белгән, күпне күргән бер әбигә алып бар.
Ул үзе безне бүлеп бирә. Динә Мөстәкыймовна мине авыр хәлдән коткарды. Киттек, дидем мин сигенеп. Махруй әби ап-пак яулыгын башына япкан, борынгы яшел күлмәген киеп борчылып безне көтеп тора иде. Ишек алдындагы сары чебине күрүгә сәнгатьче Алина Мирзовна белән Ирина Илдусовна берсе телефонына, икенчесе фотоаппаратына ябышып, ширт-тә-ширт фотога төшерергә тотынды. Үзләре чебиләрне мактап сөеп туя алмады. Махруй әбине яратам да инде. Имтиханга бик яхшы әзерләнеп килгән студенттай галимнәр каршында ныктырды. Бүтән сорауларына да җавап бирде. Мулла абзый өендә иде. Әле генә күрдем. Безнең вагыйз мулла бик укымышлы. Әтисе дә шундый иде. Иске китаплары бар да бар инде. Ул сүзен әйтеп бетерергә дә өлгермәде. Зәйни Садыйкович белән шәкерте шунда юнәлде. Аларга кабер ташларын укучы Госман агай да иярде. Туктагыз әле, самавыр куйган идем элеккечә. Мәтрүшкә салып шәй кайнаттым. Яңа вәринҗә белән эчәрсез. Вәринҗә? Аха, мин әби янында калам, диде Динә Мөстәкыймовна. Теге ярты башы пеләш, күзлекле егет тә ушлы икән дә баса. Мин дә биредә калам. Фольклор ягыннан күп материал барлыгы сизелә. Без элеккеге буын кыр шартларында эшләргә күнеккән дип, Гомәр Ярулович таягын каккалап-суккалап урамга чыгып китте. Калганнарын Махруй әби үзе бүлеп бирде. Сәнгатьчене Сания әбигә, музыка белгечен билгели инде Гайнан бабайга озатты. Ирина Илдусовнаны урам буйлап машинада мин йөртергә тиеш булдым. Бер мәлгә күңелне шом басты. Галимнәр өчен җаваплы итеп мине билгеләгән Гази Нурабы ялгышмадым икән. Буларны таратып бетердем бит мин. Вот! Ирина Илдусовна Сабир бабай йортына төртеп күрсәтте. Машинамны туктаттым. Ай-яй-яй! Галима апам тел шартлатты. Гап-гади кечкенә агач йорт. Алгы якка 3 тәрәзәсе карап тора. Сарыга буялган. Төсене шаттымы? Сабир бабай оста куллы кеше. Шырма тәрәзәсе бизәкле. Шул гаҗәпләндердеме Галимәне? Кем яши? Ирина Илдусовнаның әнисе Марҗа икән. Шуңа аның татарча җөмләсе 2-3 сүздән генә тора. Сабир бабай. Үзе генә? Әйе, хатыны үлде, балалары Казанда тора. Исәнме ул? Исән, дидем мин. Чакырыйммы? Чакырыгыз. Ул фотоаппаратын тартып чыгарып, ширт-тә-ширт төрле яклап фотога төшерә башлады. Сабир бабайның ишетү ягы чамалы. Шуңа кулын колагына куеп сөйләшә. Сатмыйм мин йортны. Монда үләм, диде ул сүзнең үй турында барганына төшенгәч. Казанга 2 дә аяк басмыйм. Кайткан сайын алып китмәкчеләр. Бабай, исәнмесез? Ирина Илдусовна аны кочаклап угалды. Кем кызы син? Сабир бабай аны танымакчы булып хәтерен кузгатты. Илдус кызы. Кем кызы ди? Ишетеп бетермәгән Сабир бабай миннән тәрҗемә көтә иде. Мин ниһаять максатыбызны аңлата алдым. Сабир бабай бу кадәр игътибарга сөенеп, тагын сорау бирмәсеннәр дигәндәй ашыгып сөйләп китте. Менә балалар, бу йортны 75-нче елда салдым ие. Әти дә балта эшенә оста ие, миңа да өйрәтте. Шулай тәвәккәлләдем дә тотындым ие. 85-нче яшь белән барам мин. Карт инде. Әллә кайчан үләргә вакыт инде. Ирина Илдусовна блокнотын ачып, нәрсәдер язды. Карчыгым бик әйбәт ие. 5 ел инде киткәненә. Уйламаган көнем юк. Сабир бабайның ирегенә күз яше битеп уйлап тәгәрәде. Бабай кем? Профессия? Ветврач идеңме әле син, Сабир бабай? Ие, Аллага шөкер, әйбәт эшләдек. Булсын дип эшләдек. Ул вакытта кешеләр икенче. Ирина Илдусовна үзенә кирәкле мәгълүматны алды ахыры. Күрше йортларны күзли башлады. Бу йортта эшем бетте. Рәхмәт, Сабир бабай. Вакыт санаулы, дидем мин. Машинага утыргач, Ирина Илдусовна йортка яңадан кул изәде.
Күрәсезме кояш рәсемен? Мин текәлеп карадым, әмма кояшны күрмәдем. Сары булганга әйтәсезме? Юк, балконны күрәсез? Күрәм. Анда восточная арка бар. Уртада тәрәзә, аның өстендә полукружие. Уф, татарча ничек? Ярым түгәрәк. Вот, бу кояш чыгып килә. Ирина Илдусовна һәр йортның үзенчәлеген ачып бирде. Һәр йортта татарга, мөселманга хас символларны күрсәтте. Әллә нинди тарихларга кирип китте. Бер мәлне мин үзем дә моңарчы гап-гадәти дип йөргән авыл өйләренә әкият сарайлары сыман карый башладым. Тәрәзә йөзлекләре өстенә кыш рәсеме төшерү борынгыдан килә икән. Кыш ул татарлар аңына борынгыдан кояш һәм яктылык символы буларак сеңгән ди. Безнең авылда күгәрчен рәсемнәре генә бар дип йөри идем. Ирина Илдусовна ак кышында, үрдәгендә, сандугачында, карлыгачында күрсәтте. Әле буларның һәммәсенең дә мәгънәсе бар икән. Пара кыш ир белән хатынга тигез мәхәббәт, тугрылык, дус тату тормыш телимеш. Шияленең һәр йортында диярлек туктап, фотога төшереп, хуҗалары белән сөйләшә төшке аш вакыты да җитте. Миндә ике төрле хис көрәшә иде. Бер яктан шияле өйләренең гади генә булмавы, һәр йортның гаҗәеп мәгънәгә ия икәнлеген белүдән горурлык кичерсәм, булар хакында беренче ишетүем шактый ук хорландыра иде. Галимнәрне җыеп автобуска утыртырга да Карамалыга илтергә кирәк иде. Өйгә кайттым. Бабайда музыка белгече дә юк. Гармонын кыстырып чыгып китте теге Галимә дигән хатыныгыз белән, диде әни. Хәерлегә булсын. Махруя бигә кердем. Капкасы ачык. Өй ишегендә йозак эленеп тора. Аптырагач, клуб янына киттем. Ак микроавтобус урынында. Күңелгә җылы йөгерде. Әдрән, син кайда йөрисең? Монда кәмит күрсәтәләр. Разия апа кулымнан тотып дигәндә истерәде. Керсәм, безнең клубның сәхнәсендә алма төшәрлек тә урын юк. Бабай гармонын тотып күкрәген киереп баскан, матур күлмәген кигән Махруй әби, чәчәкле күлмәгеннән Сания әби, алъяпкычтан Гөлширә әби, тула оеклардан Мәрьям әби, Зөлфия әби тезелешеп тора. Башладык! Гүзәл Салиховнаның дирижер сыман кулларын булгап җибәрүе булды, Гайнан бабай гармонын тартып та җибәрде. Йөгереп кирдем өйләргә, бүрегем элдем шиләргә, яшь чагында уйнада көл калсын сагынып сөйләргә. Әбиләр алдыннан вәкар белән генә атлап, кыз сайлагандай җырлый үтте бабай. Рәвеше! Алия, Гөллия тирәккәем, яшәгелләр арасында шул сиңа теләккәем. Әбиләр дә сер бирмәде, җырны күтәреп алды. Җыр тәмамлангач, галимнәр аягүрә үрә басып кул чапты. Афарин! Менә ичмасам чын талантларны ишеттек. Әзер фольклор ансамбле бу. Мин тораташ булып басып тора бирдем. Гүзәл Салиховна яныма йөгереп килде. Якадан гына тотып алмады инде. Сез, ишексез, фольклор ансамбле оештырырга һәм Казанда чыгыш ясарга тиешсез. Мин үзем кайбер конкурсларда жюри буларак катнашам. Сезгә тәкъдимнәремне җиткерермен. Әмма бу талантларны башкала халкы да күрергә тиеш. Әбизәтелне киләбез, диде Гайнан бабай һәм шуны дәлилләгәндәй гармонын шыгырдатып куйды. Каян килеп чыктыгыз әле? Махруй әби һәммәсе белән дә ике куллап саубуллашып чыкты. Онытылып беткән уеннарны искә төшердегез. Әллә кайчанғы җырларны җырлаттыгыз. Яшьлекләр искә төште прямо. Сәгать 12дә Карамалыга кире кайтырга тиеш идек. Инде сәгать 2 тулып килә. Гаҗәеп авыл, гаҗәеп кешеләр. Динә Мустақимовна шулай дигәч, ишемә җылы йөгерде. Мин бик канагат. Ирина Илдусовна да аны җипләде. Халык рухи яктан бик бай.
Гомәр Ярулович салмак кына сүз башлады. Уеннарны хәтерлиләр. Якты күлгә бәйле кызыклы риваятләр язып алдым. Әлбәттә, хәзер фольклор үрнәкләрен елдан-ел табу кыенлаша. Бу очракта аңлагансыздыр инде. Сүз фольклоризмнар турында бара ягъни. Монда һәр йортта Коръән китапларын саклыйлар. Зәйни Садыкович елмаюын сөйләшкәндә дә җуймый икән. Күбесе Петербург басмасы. Казанныкыларда очрый. Мөхәммәдия күп табылды. Безгә мәгълүм булмаган кул язмада алдык әле мулла абзыйдан. Шулаймыни? Менә бит! Динә Мөстәкыймовна алтын тапкандай шатланды. Зиратта 17-нче, 18-нче гасырга караган 4 таш таптым. Шис тартып укыдым. Авылның борынгы булуына дәлилләр инде бу. Осман Валиевич әле дә башлыгын салмаган иде. Эх, ул ташларның кайдалыгын билгеләп калмадым, дидем мин уфтанып. Мулла бабай белә, контактларыгызны бирсәгез, текстын җибәрермен сезгә. Казанга кайтып, компьютердан тагын бер зурайтып укыйм да, зиратта яз яки көз эшлиләр инде ул. Үлән аз вакытта, диде Усман Валиевич. Зиратлары бик тәртиптә булган авылларны күреп сөенә торган идем. Бүген мин шундый авылда булдым дип әйтә алмыйм. Җир тишегенә керердәй булып уңайсызландым. Егетләрне җыеп, көз башында ук өмә ясарга кирәк дип күңелемә беркетеп куйдым. Быел яз көне 5-6 кеше генә кайнашкан идек шул. Газинур абый иртән кайда басып калган булса, безне нәкъ шунда каршы алды. Авызы да нәкъ шулай ук йырылган, куллары җәелгән. Көтә көтек булып беттек, диде ул балкуын аз гына да сүрелдермичә. Без гаҗәеп авылда булдык, иптәш начальник, диде Динә Мөстәкыймовна. Соңгы 10 елда үзлексез экспедициядә йөреп, мондый да матур кешеләр яшәгән авылны очратканым юк иде. Ну да, Газинур абый шыттырмыйсызмы дигәндәй миңа борылды. Ник соңга калдыгыз, графиктан чыгасыз бит, дип пышылдарга да өлгерде. Шәй өстәле янында да сүз эш турында барды. Бәлеш пешереп килгән Сәрия апага исә бөтенләй тыңгылык булмады. Кызыл чәчле сәнгать белгече Алина Мирзовнаның сорауларыннан ул тотлыга ук башлады. Бәлешнең размерын беләсезме дигәч, Сәрия апа бөтенләй кыелып төште. Сәнгать белгече кесәсеннән җыела торган линейка тартып чыгарып, аның диаметрын үлчи башлагач, Газинур абыйның да кысынкы күзләре түм-түгәрәк булды. Ни, кем, мадам туташ, нинди табада пешерәсең, шуңа бәйле инде ул. Ну да, зур табада пешерсәң, размеры зур була, кичкенә табада пешерсәң, кичкенә була. Газинур абыйның аңлатмасы бик гади дә, бик аңлаешлы да иде югыйсә, әмма сәнгать белгече аны кабул итмәде. Фән төгәллекне ярата дип кырт кисте. Хөкемдә яңгыраган сүзләрдән хәтта Газинур абыйда шым булды. Көннең икенче яртысы Карамалыда узарга тиеш. Бу авылга инде Карамалы клубы директоры Фәрида апа җаваплы. Син хәзер нишлисең, дип сорады Газинур абый. Кыйма тутарга барам. Тукта, кыйма качмас. Булардан әйбәт кенә котылырга иде бит. Фәрида апаң куркып калды әле. Бергәләп йөртеп чыгыгыз инде, син тәҗрибәле хәзер. Ну да, рәхәтләнеп Газинур абый. Ул миңа сәерсенеп карады. Карамалы авылында мин бөтенесенә дә ияреп йөреп чыктым. Динә Мөстәкыймовна 2 сүзне кушып сөйли белмәгән кешеләрне ача икән. 1-2 сәгать утыргач, әбиләр, бабайлар туктаусыз сөйли башлый. Динә Мөстәкыймовна алар сөйләгән арада диктофонын әле сүндереп, әле кабызып тыңлый. Кайчак «әһә» дип куя да блокнотына нидер яза башлый. Үзенә сиздерми генә күз салган идем, әлбәттә берни дә аңламадым. Тел очынны авазы, ирен-ирен бу авазлары алдында өлешчә охшашлана. 85, 85, малай, 10 малай һәм башкалар диелгән иде анда. Ул арада Галимә сумкасыннан кечкенә генә чәй каплары тартып чыгара да, шуларны әбиләрнең кулына тоттыра. Тегеләр исә тагын да дәртләнеп сөйләргә тотына. Гомәр Ярулович күбрәк үзе сөйли. Нәрсәдер сөйләп күрсәтә дә, шуны беләсеңме дип сорый. Беләм дисәләр язып куя, белмим дисәләр дә. Пешәнгәрнең болынында йөрдем, аяк чылатып. Нәләт суккан пешәнгәрләр пышый суйган җылатып.
Ишеткәнегез бармы моны? Юк? Әй, моны да белмәгәч, хәзер сөйлим әле. Шулай да озак кына утыргач, аның әңгәмәдәшләре дә ачылып, әллә ниләр сөйләп куя. Гомәр Ярулович исә аларны мактап туя алмый. Ай, маладес, әллә ниләр беләсез сез. Халык зур ул, көчле ул. Сәнгать белгече Сөлге Тастымал мендәр ише чүпрәк-чапрак рәсемнәре белән мәшкилде. Аларны фотога төшерде. Ул арада үй хуҗаларын да сискәндереп алды. Информант, фамилия, исемегез ничек әле? Ни ди ул, дип дертләп китте информантлар. Баксаң, шул мәгълүмат җиткерүчеләр икән инде ул. Фән төгәллекне ярата шул. Һәр нәрсәнең үз исеме, үз урыны. Зәйни Садыкович иң әүвәл хуҗаларны мактый-мактый 3 чинаяк чәй эчә. Шуннан үзе турында сөйли, тарихка кирип китә, акрынлап китапларга күчә. Эх, шуларны киләчәк буыннарга калдырасы иде дип уфтана. Күпме китапларыбыз теге елларда тартып алынды, яндырылды, күмелде. Без шуларны бергәләшеп кире кайтармасак, тарихыбыз да, телебез дә, горыф-гадәтләребез дә, милләтебез дә җуелачак, юкка чыгачак дип катгый фикергә килә. Кара, әтидә шундый китап бар иде шикелле, чормада ята бугай ул дип бер-берсенә караша, киңәшләшә үй хуҗалары. Шундый мөхтәрәм галимне, Казаннан килгән профессорны булай чыгарып җибәреп булмый бит инде. Чорма ишекләре ачыла, тузанга баткан, дымланып беткән иске китаплар, кәгазь битләре алып төшелә. Менә бездә үткәннәргә нинди мөнәсәбәт дип сызлана Зәйни Садыкович. Әмма җитди сөйләшсә дә, көләчлеге җуелмый аның. Аның 3 күзлеге бар икән. Шуларның 3-сен дә киеп карагач, берсен сайлап ала. Шәкерте Айваз блокнотын алып аңа текәлә, ул исә эшкә керешә. Монысы Коръән, Петербург басмасы, пөхтәләп саклагыз, монысы Шәләби тәк алга таба бакырган китабының өлеше. Хуҗалар шак катып, аның һәр сүзен тыңлап, сеңдереп барырга тырыша. Зәйни Садыковичның хөкеме катгый. Бабайлар бездән акыллырак булган. Без алар калдырган китапларны нинди хәлгә төшердек. Көтү кайтты, сыерлар савылды. Газинур абый кесә телефоныннан ун гына шалтыратмады инде. Ниһаять, рәсми булмаган җитәкче Динә Мөстәкыймовнадан фәрман яңгырады. Кузгалабыз. Эх, күргән кебек тә булмадык, дип көрсенде Газинур абый. Еларга җыенган малай кыяфәтендә иде ул. Сезнең кебек милләтебезнең йөзек кашларына безнең ишекләр һәр вакыт ачык. Теләгән вакытыгызда килегез, мөхтәрәм галимнәр, кадерле кунаклар. Автобус кузгалды. Уф, Алла, диде Фәридә апа. Әйтеп бетермә. Олы юлга чыксыннар башта, кире борылмасыннар. Нуда. Рәхмәт, Газинур абый. Ул сәерсенеп миңа борылды. Нәрсә? Галимнәрне безнең якларга алып кайтканыгыз өчен. Алар минем күземне ачты. Хәзер нәрсә эшлисемне, ничек эшлисемне беләм. Гаҗәеп кешеләр. Фанатиклар. Ну да, дип гаҗәпләнде Газинур абый. Ул миңа беренче күргәндәй текәлеп карады. Нишләп аны баштык шулай әйтмәдең? Венера Шәмсиевнасы яптырниса әрәм тамаклар диде бит. Чынлап шәп кешеләр идеме? Эх, әйбәтләп күрсәтә дә алмадык бугай авылларны. Эх, әйләндереп каплыйсы җен хатыны. Мин кайтып кергәндә Гайнан бабай капка төбендә утыра иде. Үй каршындагы кымлыкта күрше Хәлим абзыйның Казаннан кайткан оныгы белән Искәндәр уйный. Әти! Дип йөгереп килде улым. Мин аны күтәреп шидем. Казанда чакта өскә күтәрсәң, дирелдәп, калтыранып елый башлый иде. Хәзер исә чырык-чырык көлә. Урам малае булганда куйган. Көне буе йөреп, хәлсезләнгәнменме, ул шактый авырайган сыман тыелды. Артык нык яратып карама малаеңа. Күз тидерерсең. Миләүшә капка баганасына сөялеп тора икән. Менә әдрән улым. Бөтенесенә дә әйбәтләп әйттем. Син кайттың да авылга ям кирде дидем. Әнә, бөтенесе аякка басты бүген. Маладис. Рәхмәт. Әтти, сөттәмне. Маладис улым. Дәү буласың, көчле буласың.
Өйгә кердем. Әни помидор тозлы иде. Миләүшә ашарга бүлде. Әти исә зал ягында район гәҗитен укып утыра. Миңа бер генә күз ташлап алды. Бүтән авыл әге-җиге килде бүген, диде әни. Әйбәт бит инде, дидем мин. Сүзне озайтмадым. Кәефне бозасым килми иде. Алар шул гәҗиткә төшерүчеләрме инде? Гомере буе балалар бакчасында пешекче булып эшләгән әни тормышның ул өлкәсеннән бик ерак тора. Анда да төшерерләр, китапка да язырлар. Аллам, яманлап кына язмасыннар инде. Безнең бакчаны төшермәделәрме икән? Ябалар дигән сүзләр йөри. Инде әллә ничә килеп тикшерделәр. Соңгы ел эшләр дип әйтәләр. Булар яптырмаслар, дидем, әңгәмәне дәвам итәсем килмичә. Без Миләүшә белән урамга чыктык. Искәндәр белән күршедәге малай мәч артыннан чабып йөри иде. Сине көн озын күргән юк, диде Миләүшә. Бигрәк эшкә чумдың. Бу әле башы гына. Бүген Венера Шәмсиевна шылтыратты. Иртәгә районга барам. Урак өстендә бөтен хуҗалыкларда да булырга дигән глава. Мине ай буе бөтенләй күрмәссең әле. Авылга кайткач, мине бөтенләй оныттың. Миләүшә иренен турсайтты. Кочагыма алдым үзен. Ул арада алпан-тилпән атлап Искәндәр килде. Үзе күзен уа. Әйтәбезме, улым, дип сорадым мин. Жок. Әни саны күтәргән иде, башын салды да йоклап та китте. Авылга кайтуның бер яхшы ягы бар. Сәгатьләр буе күтәреп йөреп йоклатасы юк. Урамнан тәмам бетеп керә. Искәндәрне караватка салып чыккач, Миләүшә белән җитәкләшеп урам әйләндек. Соңгы тапкыр булай җитәкләшеп йөргәнне хәтерләмим дә инде, диде Миләүшә. Менә бит, бүген йөрибез. Кара, диде кинәт Миләүшә. Ни булды? Йылдыз атылды. Теләк телә. Ул тын гына барды. Теләдем. Чынга ашсын иде. Әйтимме ни теләгәнемне? Әйтмә. Әйтим инде. Тизрәк үзебезнең торыр җиребез булып Казанга китүне. Сиңа яхшы эшләр туры килүен, зур сәхнәгә чыгуыңны теләдем. Мин җавап бирмәдем. Син бу эшеңә чумып, яңа җырлар өйрәнүне, конкурсларда катнашып, зур сәхнәгә чыгу максатыңны онытма. Онытмыйм. Без өйгә таң атканда гына кайтып кердек. Венера Шәмсиевна бүлмәсендә ялгызы гына түгел иде. Район мәдәният йорты директоры Рәшит абыйны таныйм. Калган икесен белмим. Тәк, Рәшит Ризакович, димәк, сездән алып баручы Сәкинә, баянчы Фәрит, аппаратурага бер кеше. Сез, ул өлкән яшьтәге апага борылды, тулы составта чыгыш ясыйсыз. Ничә кеше әле сезнең яшь йөрәкләрдә? 6 әби дә 2 бабай. Яхшы. 8 + 3 булды 11 кеше. Аннары ул урта яшьләрдәге кыска итәктән нык кына бизәнгән чибәр ханымга карап, сез инде гадәттәгечә подводить итәсез, диде. Нишлим соң, Венера Шәмсиевна, дип акланырга кереште тегесе, озын керфекләрен чилт-чилт китереп. 2 парны көч-хәл белән ризалаттым. Балаларны йөртергә ярамый бит. Сезон булса, сезнең кирәгегез дә юк. Биючеләр буа-буарлык районда. Башка костюм сорамагыз миннән. Глава мондый баш-баштаклыкны кичерми. 4 кеше белән 5-6 бию куябыз. Борчылмагыз, Венера Шәмсиевна. Мин борчылмыйм. Сез борчылыгыз. Венера Шәмсиевна миңа текәлде. Таныш булыгыз. Яңа коллегагыз, Шияле клубы директоры Әдрән Гыйльфанов. Ул җырчы, район конкурсларында катнашып, урыннар ала иде. Беләбез, диеште барысы да. Миңа уңайсыз булып китте. Район конкурсларында урыннар алу турында искә төшермәсә дә була иде Венера Шәмсиевнага. Анда мин гел икенче була идем. Беренчедә исә аның улы Радик. Сиңа районның культура тормышына да кирип китү булыр, апкаткыда узарсың. Без һәр хуҗалыкта булып, игенчеләрнең күңелен күрергә, Венера Шәмсиевна әйткәнчә, рухи яктан байытырга тиешбез икән. Көндезге аш вакытында ындыр табагында, кичке 7дә басуда, комбайнчылар ялга туктаган вакытта концерт бирәбез. 40-45 минут эчендә җыры да яңгырарга,
бию дә күрсәтелергә, мәгънәле дә, көлкеле дә хикәяләр дә сөйләнергә тиеш икән. Бу глава контролендә. Смотрите. Венера Шәмсиевна һәр бармагында йөзек ялтыраган йодрыгы белән өстәлгә китереп сукты. Форс-мажорларны кичермим. Рәшит Ризакович, сезнең җаваплылыкта. Аңладыгызмы? Аңладым, Венера Шәмсиевна. Аңладым. Көннәр коры килгәнгә, уракка 2-3 көннән чыгалар да икән. Шуңа да без Венера Шәмсиевна бүлмәсеннән туры район мәдәният йортына килдек. Әдрән көн сайын 30 чакрым йөри алмас. Бүген үк Фәрит белән репетиция ясап алыгыз. Рәхмәт яусын Рәшит абыйга. Кешелекле адәм ул. Фәрит абый исә мине кочаклап угалды. Ичмасам, син булу күңелне күтәрде. Әтрәгәләм җырчыга уйнаудан да зуррак җәза бар микән баянчыга? Фәрит абыйның миңа уйнаганы бар иде. Тональностьны шундук дөрес алды. Миңа 3 җыр сайларга кирәк иде. Көлке сүз сөйләгәннән соң шаян җыр, мәгънәле сүз сөйләгәннән соң моңсу җыр булсын. Концерт башында ук игенчеләргә багышланган җырдан алып китәрбез, диде Рәшит абый. Игенчеләр турында җыр бар инде. Моңсу җыр дигәненә әйдә, җидегән чишмәне. Ярар, дидем мин ризалашып. Шаян җырга менә моны тәкъдим итәм. Ул дәртләнеп уйный башлады. Үзе үк сүзләрендә әйтеп барды. Капка төпләренә чыгып, капка төбендә торасың, капка төбендә торасың. Нишкә билең бурасың, Хәтирәм. Нишкә билең бурасың, Хәтирәм. Нишкә билләреңне бурып, нишкә билләреңне бурып, кемне кызыктырасың, Хәтирәм? Кемне кызыктырасың, Хәтирәм? Бу җырны ишеткәнең бармы? Әллә тагын мин әйтәм. Флора Сөләйманова җырлый аны. Мин сиңа сүзләрен өйрәтәм. Әйдә, бәригәле шуны. Анысына да ризалаштым. Рәшит абыйга безнең репертуар ошады. Була бу егетләр. Бер кызып китсәләр, тагын җыр сорарга мөмкиннәр. Анысын да уйлагыз, дип киңәшен бирде ул. Әдрән белән без теләсә кайсы диңгезне кичәбез, дип шаяртты Фәрит абый. 2 көннән районда урак өсте башланды. Беренче тапкыр комбайнчылар янына килеп төшкәч, үземне бик уңайсыз хис иттем. 7-8 җәй әти янында комбайн ярдәмчесе булып эшләдем мин. Штурвал тотып кырда эшләгәндә, үзеңне дөнья кендеге итеп кирәкле кеше дип хис итәсең. Ул елларда әле колхоз иде. Рәисе дә, агрономы да, инженеры да, барчасы да синең җайдан тора. Әти Нивада эшләгәндә дә, Донга күчкәч тә алдынгылар рәтендә йөрде. Берничә тапкыр район гәҗитендә икебезнең фотоны да бастырып чыгарганнар иде. Ә хәзер урак өстен белүче бармы ул? Кирәкле кишер яфраклары. Йөрисез икән эш калдырып. Әти безнең агит бригада турында ишетүгә кашын җыерды. Глава кушкан бит, дип тынычландырырга тырышты аны әни. Гайнан баба исә гадәтенчә бу яңалыкны бик сөенеп кабул итте. Акыллы икән бу глава. Игенчегә хөрмәтне арттырырга кирәк. Без яшь чакта шундый агит бригадалар килгәч, дәртләнебрәк эшли башлый идек. Менә шулай комбайнчылар чәй эчәргә туктагач килеп төштек без басуга. Яңа заман хуҗалыгының хуҗасымы, идарәчесеме, хәзер аларны белеп тә бетереп булмый. Район башлыгының котлауларын җиткергәч, безнең номерларга чират җитте. Фәрит абый баянын сайратып җибәрде. Икәүләшеп, түгәрәкләнеп чәй эчкән комбайнчылар каршына килеп бастык. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәт яме, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Ни хикмәт, кояшта каралган йөзләрендә баштарак сынап карау сизелсә, алар бик тиз җылынды. Җырның ахырын без күмәкләшеп җырлап бетердек. Беренче көнне үк мин ниятләгән 3 җыр урынына 6 җыр башкардым. Рәхмәт, егетләр, кызлар, диеште алар. Тагын шулай килегез әле бер. Күңелне күтәрдегез. Чынлап, малай, рәхмәт. Үзебезнең дә күңелебез булды. Әмма иң зур сынау минем өчен
бер атнадан булды. Бу көнне без Карамалы хуҗалыгы басуында чыгыш ясарга тиеш идек. Әти бу турыда ишеткән. Минем белән пырпыр гына сөйләште. Һәр минут исәпле. Булай да башаклар кибә. Безгә килеп тормагыз, диде ул. Мин эндәшмәдем. Безнең агитбригаданың даны китте бугай инде. Район гәҗитендә дә язып чыктылар. Дөресен әйткәндә, үзебезнең басуда кайчандыр көннәр-төннәр бергәләшеп ашлык суктырган абыйлар каршында җырлау уңайсыз да. Штурвал тотып җырлап эшләүгә ни җитә. Бу көнне безне тагын да зур сынау көткән икән. Район башлыгы Әхәт Вәдүтович та басуга килеп чыкты. Ул сүзен кыска тотты. Табигать анабыз шартларын тудырып тора. Бу көннәрнең бер генә мизгелендә бушка уздырмыйк. Агитбригаданың басуларга чыгуы бу сезгә булган хөрмәт билгесе. Ул сүзен тәмамлады да комбайнчылар арасына чүгәләде. Мин җырлап килеп чыгуга, әти торып басты да комбайнына таба китте. Безнең сценарий инде тәмам камилләшеп беткән. Нәкъ башка басулардагыча. Минем соңгы җырны инде без бөтенебез бергә башкардык. Җыр тәмамлануга, Хәлим абый, зиратта мине кычыткан белән пешекләгән шул Хәлим абый инде торып басты. Әхәт Вәдүтович, рәхмәт сезгә. Егетләр, кызлар, мең рәхмәт. Безгә мондый хөрмәтнең күптән тәтегәне юк иде. Бер үтенечем бар. Әдрән тагын җырласын әле. Мондый җырчы Казанда юк. Булса да безнең Чияледә генә. Җырла, Әдрән! Хуш авылымны! Дип кычкырды Хәлим абый. Җыр дигәндә без ялындырмыйбыз. Ул арада Хәлим абый Әхәт Вәдүтович янына алга күчте дә, җилкәсенә үк терәлеп утырып, нидер сөйли дә башлады. Мин җырлый башлаганда, Хәлим абыйның улы Хәйдәр әти комбайны янына чапты. Җырлап бетергәндә, әти дә башкалар янына килеп чүгәләгән иде. Бу агитбригаданы бөтен яклап мактап сөйлиләр иде миңа. Үз күзем белән күргәч, тәмам ышандым. Менә Хәлим абзый миңа Әдрәннең шушы авыл егете булып, кечкенәдән комбайнда эшләвен әйтте. Хәзер клуб директоры икән. Менә бит, авыллар бетә дигәндә, шундый егетләрнең кайтуы күңелгә ышаныч өсти. Алай гына да түгел, җырчының да ниндие бит. Мине күпертә димәгез. Әмма дә ләкин яшьләр арасында мондый да моңлы тавышлыны ишеткәнем юк. Аннан килеп, әтисе Газиз абый да биредә икән. Шундый малай үстергән өчен рәхмәт сезгә. Бу егетнең урыны зур сәхнәдә. Ерак китәчәк әле ул. Әхәт Вәдүтович комбайнчылар белән кул бирешеп чыкты. Безгә рәхмәтен җиткерде. Иң ахырдан миңа кулын сузды. Молодец. Югалма. Син үсәргә тиеш. Әти ул көнне дә, аннан соң да ләм-мим бер сүз әйтмәде. Мактамады да, хурламады да. Венера Шәмсиевна гына үзен сәер тотты. Урак өсте тәмамлану хөрмәтенә районда зур концерт куябыз. Сезнең агитбригада вәкилләре анда чыгыш ясаячак. Син дә җырларсың инде, Әдрән. Главага ярый белгәнсең икән. Шуңа күрә тагын бер кичәдә чыгыш ясарга туры киләчәк. Аннан пышылдауга күчте. Октябрь айында Әхәт Вәдүтовичка 50 яшь тула. Казаннан зур кунаклар кайтачак. Шунда Венера Шәмсиевна баштарак миңа ягымлы шикелле иде. Ни әйтсәң дә, 5 ел буе ул Радик белән бер төркемдә укыдык. Урак өсте тәмамланганнан бирле гел тинтерәтә әле үземне. Атлаган сайын районга чакырта, вак-төяк эшләр кушып йөдәтә. Кәгазь эшен әйткәндә юк. Булай да сезон башланды, кем әйткәндәй, райондагы миллионлаган чарада катнашырга кирәк. Өстәвенә Газинур абый да җайлы кеше тапты. Я тегендә чаптыра, я монда йөгертә. Нинди оешма бар, кем иренми, шул эш куша башлады миңа. Әмма минем эшкә дәрт кузгалган иде инде. Ниһаять, Гайнан бабай җитәкчелегендәге Чияле ансамбле беренче репетициясен уздырды. Тиздән районда смотр концертлар башланып китәчәк.
Һичшиксез алар анда катнашачак иде. Күлмәкләр дә тектерсәң иде ул. Шул үтенеч белән кергәч, Венера Шәмсиевна беренче тапкыр миңа тавышын күтәрде. Вот сина, яшьләр! Эшләп күрсәтиң элек. Ул әле бәлки тагын да дәвам иткәндер. Чыгып киттем. Хатын-кыз шәрелдәвен тыңлаудан да күңелсез. Оннан да ямсыз нәрсә юк дөньяда. Оралар суынганнан суына әле никтер. Әмма ни өчен икәнен генә аңышмый идем. Гамил Вазыйхович белән сөйләшеп карармын дип вәгъдә бирде Газинур абый. Онысы район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары. Әмма мин Газинур абыйның беркемгә дә юк дип әйтмәвен беләм. Димәк, хәл ителгән очракта да бик озакка сузылырга мөмкин. Инвесторларга әйтеп тә торма. Арыслан авызыннан ит алу белән бер ул. Чыгу юлы күренми иде әле. Ничек тә бу мәсьәләне алдагы 2 ай эчендә хәл итәргә кирәк. Искәндәрне күргән сайын горурлыгым арта. Ул инде хәзер чын егеткә әйләнеп бара. Элеккечә өстәл янында шемшенеп утырулар бетте. Алдына куйганны ялт иттерә. Йылаклыгыннан җилләр исте. Ниһаять әнисе итәгеннән туеп миңа тартыла башлады. Алдым икән, аның көне Гайнан бабасы белән үтә. Ул аннан бер адым да калмый. Бер көнне кичен Миләүшә колагыма пышылдады. Күңелемдә ки туды. Нишлим икән диде. Соң иде инде. Бөтенесе дә йоклый иде. Мин сикереп тордым да аны күтәреп әйләндердем. Нишлисең, юләр, ишетсәләр? Иртәгә үк кәгазьгә төшер дидем мин. Икенче көнне ул минем белән клубка барды һәм иске пианинода яңа көен иҗат итте. Аның ычкынланган күзендә шатлык балкый иде. Сүзләрендә язык. Бу җыр сиңа бүләгем, диде Миләүшә. Әлегә сүзләре булмаса да, бу җырны мин көйләп йөри башладым инде. Кай чагында хыялга бирелеп китәм дә шушы җырны зур сәхнәдән башкаруымны күргән ишеткәндәй булам. Әмма әлегә Шияле авылындагы клуб урындыкларын төзәтәм, кыйшайган сәхнә такталарын кагам. Оннан да бигрәк күз бәйрәменә чара уздырырга, райондагысына катнашырга һәм Шияле ансамбле белән конкурска әзерләнәм. Көзге эшләр тәмамланды. Авыл тынып калды. Тәрәзәгә шап-шоп бәргән яңгыр да, агачлардан соңгы яфракларны койган усал җил әле дә шулар бар. Бу кадәр күңелсезлектән коткарырга. Әнә шундый көннәрнең берсендә районның иң алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен мәдәният йортына җыйдылар. Әти ашлык суктыруда, Карамалыда иң алдынгысы булып, районда да 5нче урында иде. Әхәт Вәдүтович сәхнәдән аларга акчалата бүләк, грамота тапшырасын белгәч, бик озак тартышты ул. Сәхнәдә йөрүчеләр җитәрлек безнең гаиләдә. Миңа бүләкне басуда бирсәләр дә җиткән. Әни ялынып, ялварып үтенде. Бабай гадәтенчә аны сүкте. Миләүшә дә җайлап әйткәч, кая барсын? Күнде. Аннан инде аңа кием сайлау башланды. Әти кәчтүм шалбарны кан дошманы күрә. Баштарак аларны киюгә баш аягы белән каршы булды. Аның инде агара башлаган бердән-бер кара кәчтүм шалбары бар. Әни шуны табып чыгарды. Миләүшә яхшылап үтүкләде. Мин районга барып, аппак күлмәк алып кайттым. Бөтен яклап кысуларга түзә алмыйча, әти кул селтәп урамга да чыгып кашкалады. Әмма иртәгә районга барасы дигән кичне аны барыбер сындырдылар. Кияү егете булдың да куйдың. Алып калмасыннар анда. Районда ялгыз хатыннар күп ди. Әни аның борынына чиртеп алды. Хәтта әтине мактауга Саран Гайнан бабай да түзмәде. Анаң авылның беренче шибәре. Атаң да кыйып куйгандай матур. Нишләп син генә шундый булдың? Кайда хата китте дип йөри идем. Булай нишава күренәсең тагын, диде. Сәхнә арты гөш килә. Район мәдәният йорты директоры Рәшит абый сценарийлар остасы. Ишеккә беркетелгән кәгазьгә бүген башкарылачак номерлар язып эленгән. Ашлык ташучы шоферларны,
ындыр табагы хезмәткәрләрен, терлекчеләрне, агрономнарны, комбайнчыларны һәммәсен район җитәкчеләренең төрлесе аерым-аерым зурлый, котлаулар исә концерт номерлары белән үрелеп бара. Иң ахырдан район башлыгы һәр номинация җиңүчеләренә бүләк, ягъни гран-при тапшыра. Чара әлбәттә инде Венера Шәмсиевнаның улы Радик чыгышы белән тәмамланачак. Новый хит яздык, слыхал? Юк шул. Вот бүген тыңларсың. Радик һаман да үзе инде. Һәр кызга күз кыса, затлы аппак кәчтүмнән, күкрәген кылыч белән ярып җибәргәннәр мени кып-кызыл күлмәктән. Эшлекле кыяфәт чыгарып, ире генә атлап йөри. Каушауданмы әледән-әле тәмәке тартып керә. Быел минем турне по районам, диде ул хәл-әхвәл белешкәч. Аннан столицада аккорд поставлю. Котлыйм, диде ихластан. Безнең группадан да бер йылдыз чыгарга тиеш иш инде. Бу сүзләрдән ул бөтенләй үсенеп китте. Булай да җилкәсен уңга-сулга хәтәр генә авыштырып тиз хәрәкәтләнгән Радик барысында сүзеп дигәндәй тагын тәмәке тартырга чыгып китте. Минем чыгыш ясау вакыты якынлаша иде. Бу юлы күңелле, дәртле җыр башкарасым килгән иде, әмма Рәшит абый үзенчә хәл иткән булып чыкты. Хуш авылымны җырлыйсың, диде ул. Рәшит абый, ул җыр бу чарага бөтенләй туры килми бит. Быел Гамил Вазыйхович яңа номинация уйлап тапты. Районнан читтә яшәп, ягъни җәйге чорда авыл хуҗалыгы эшләрендә Казаннан яки башка шәһәрләрдән кайтып ярдәм итешкәннәр дә хөрмәтләнәчәк. Әле ничә генә ай эшләп яшәп, мин шуны аңладым. Райондагы барлык мәдәни чараларны башлап йөрүче кеше район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гамил Вазыйхович иде. Хәтерлим, элегрәк ул үзе дә бик матур җырлады. Хәзер инде пенсия яшендә бугай. Берничә тапкыр мактап, җилкәдән какканы да булды аның. Гамил Вазыйхович эшли, Венера Шәмсиевна бүләк ала, медаль тага. Баянчы Фәрит абыйның яраткан сүзе бу. Менә шулай Рәшит абый мине сындырды. Димәк, мин шул моңсу җырым белән авылдан китеп, читтә яшәгән, әмма күңелләре белән монда булган, хуҗалыкларга ярдәм итәргә алынган кешеләргә ихтирам күрсәтәм икән. Казаннан һәм башка шәһәрләрдән кайтып, җәйге чорда көтү көткән малай егетләр дә, ындыр табагында тырышып эшләгәннәре дә, комбайн ярдәмчеләренең иң уңганнары да бүләкләнәчәк икән. Аннары Рәшит абый икәү генә калгач, әйтергәме әйтмәскәме дип уйланып торды да түзмәде. Глава шул җырыңа үлә дә китә инде. Аның да үтенече бу, диде. Имәндә икән шикләвек. Мин моңа сөенергә дә, киенергә дә белмәдем. Радикны быел кертмәскә дип күпме тырышты Гамил Вазыйхович. Әмма Венера Шәмсиевна барыбер үзенекен итте. Әлеге номинациядә бүләк алучыларның бөтенесе дә диярлек өлкән классларда укучы Казан балалары икән. Аларга бүләкне Якташлык җәмгыяте президенты Казандагы кайсыдыр төзелеш оешмасының җитәкчесе тапшырды. Я Алла, мәрхәмәтеңнән ташлама. Фәрит абый белән без сәхнәгә чыктык. Җырлаганда мин бер кайчанда тамашачыларны күрмим. Сәхнәгә аяк басканчы мең терелеп, мең үлсәм, ни хикмәт шул чакта тынычланып калам. Бу юлы да шулай булды. Җырның сүзләрен белмим, көен тоймыйм сыман, әмма үз-үземә хуҗа түгел идем инде. Бик көчле кул чабулардан әйтерсең лә каяндыр читтән фани дөньяга кайтып төштем. Башымны идем дә сәхнә артына кереп киттем. Кул чабулар тынмый иде. Алай гына да түгел, көчәйгәннән көчәя барды. Чараны Рәшит абый белән аның хезмәткәре Сәкинә апа алып бара иде. Алар бер мәлгә югалып калды кебек. Шул чак мин Рәшит абыйның сүзләрен ишетеп имәнеп киттем. Әдрән, тагын бер кат сәхнәгә чык әле. Тамашачылар сорый. Бар, Фәрит абый мине этеп дигәндәй чыгарып җибәрде. Үз гомеремдә беренче тапкыр шундый хәлгә тарыдым. Ничарадан бичара сәхнәнең урта бер җирендә туктап калып башымны идем. Әдрән Гыйльфанов, диде тагын бер кат Рәшит абый, үзенең көр тавышына ниндидер ясалма купшылык өстәп. Тагын җырласын, сорыйбыз, халык җырын.
Залдагы тавышларны мин аерым ачык ишеттем. Бу хәлдән Рәшит абый да югалып калды. Тотлыккан кешедәй иреннәрен кыймылдатканда төсле үзе, әмма сүзе чыкмый иде. Шул чак әлеге вазгыятьтә югалып калмаган бердән бер кеше табылды. Коткаручым Фәрит абый иде. Сәхнәгә ул баянын тартып чыкты. Мин аңа кушылып җырлап җибәргәнемне сизми дә калдым. Олы юлның тузанын, үзем күрдем тузганын. Әлеге җырдан соң да мине сәхнәгә тагын бер тапкыр чакырдылар. Әмма бу юлы инде җырламадым. Кат-кат башымны иеп, тизрәк кирип китәргә ашыктым. Баш әйләнә. Аяк астын тоймыйм. Ниндидер хәлсезлек биләп алды. Район тарихында мондый уңышка ирешкән җырчының булганы юк. Ихластан котлыйм, әдрән. Фәрит абый гадәтенчә үз шатлыгыдай куанды. Ул шундый инде. Сиңа уйнавым белән горурланам, дип тә өстәде. Тагын кемнәрдер кулны кысты, кайсыларыдыр кочаклады. Алдагы номерны игълан итеп кергәч, Рәшит абый белән Сәкинә апа да бала чагыдай кулларын чәбәкләде. Быел Казанны яулыйбыз булай булгач, диде Рәшит абый. Глава белән якташлык җәмгыяте президенты җанымны ашыйды. Казанга алып барырлык җырчыгыз юк дип. Хәзер ничек сөйләшәсен беләм мин алар белән. Әтигә кем бүләк тапшырганын мин күрми калдым. Һава суларга чыгып киттем. Чара тәмамланганчы урамда әтине көтеп, бергә кайтып китү иде исәбем. Бираздан телефоным аваз бирде. Сәкинә апа икән. Син кайда? Хәзер үк кирип җит, диде ул. Күңелгә шом кирде. Тизрәк клубның арткы ишегеннән эчкә уздым. Сиңа тагын сәхнәгә чыгасы бар икән бит, диде Рәшит абый. Рәшит абый, зинһар чыгарма инде, көчкә йөрим, хәлем китте, дидем мин хатын-кызлардай зарланып. Сиңа җырларга кирәк тә түгел. Рәшит абый серле елмайды. Шушында гына тор. Ул яңадан сәхнәгә күтәрелде. Яңгыравык тавышы белән Әхәт Вәдүтовичка сүз бирде. Яратам мин Әхәт Вәдүтовичны. Ул чын мәгънәсендә сәхнә кешесе, дип еш кабатлый Рәшит абый. Сценарийдан чыкмый, кыска сөйли. Бу юлы да район башлыгы сүзен кыска тотты. Аннан бүләкләүләргә күчте. Сәхнә артындагылар исә тынычланып калган. Барысы да инде үз номерларын башкарды. Бары мин генә нәрсә буласын көтеп шумланам да, Радик кына кулларын угалап әрле-бирле йөри. Тагын фонограммага җырлый инде, яптырный малай. Фәрит абый аны сөймейде. Миңа тагын уйнаган кыяфәт чыгарып, баян тотып торасы. Аннан да авыр әйбер юк дөньяда. Кемдер миңа төртте. Аңламый да калдым. Мин сәхнәгә чыгарга тиеш икән. Утлар яктылыгыннан күз камашты. Сәхнәгә менеп килгән әти белән карашыбыз очрашты. Быел без яңа номинация булдырдык. Ул дәвам дип атала. Бусы туган җиргә тугрылыклы гаиләләргә тапшырыла. Беренче бүләккә Шияле авылыннан Гыйльфановлар лаек дип табылды. Газиз абый ничә еллар район күләмендә, алай гына да түгел, республикабызда зур уңышларга ирешкән комбайнчы. Улы әдрән турында сөйләп тормасам да була. Бүген үз күзегез белән күрдегез. Ләкин аның да һәр җәйне комбайнда эшләп, әтисенең уң кулы булуын әйтми кала алмыйм. Бүгенге көндә ул Шияле клубы директоры, үз эшенең остасы. Әхәт Вәдүтович әтигә пыяла кысага беркетелгән диплом белән конверт тоттырды. Район үзәгеннән Шиялегә 30 чакрым. Без юл буе бер авыз сүз сөйләшмәдек. Әти үз ягындагы тәрәзәдән күзен алмады. Әни белән Миләүшә үзләре әйткәнчә кешелеккә дигән күлмәкләрен киеп, безне бәйрәм табыны белән каршы алды. Без моны көтмәгән идек. Молодцы, диде әни. Әтине кочаклаганда әйтте, мине үбеп алды. Район радиосыннан туры эфир бирделәр. Барысын да ишеттек. Бабай каясың? Лапаста, диде әни. Син җырлаганда елый башлаган иде. Шуннан бирле тыела алмый әле. Искәндәр үзен артыннан калмыйча юатып йөри. Миләүшә әллә бизәнгәнме шунда? Әллә сагынганмынмы? Аеруча чибәр күренә бүген.
Мин лапаска чыктым. Әти, бабай ите! Искәндәр кулымнан тотып, пешәнлеккә менә торган баскыч янына алып килде. Рәхмәт, улым, диде бабай, үзенең сөякчел кулын сузып. Рәхмәт. Бу көннәрне әбиең генә күрә алмады. Үземнең дә күз яше тибеп чыкты. Әти, итмә! Искәндәр дә тулышкан иде бугай. Әллә ни сөйләшми генә бергәләп чәй эчтек. Зур акчалар салган глава, диде әни. Миләүшәгә бирдем. Нәрсәгә тотсагыз да өстәрсез. Рәхмәт инде, әни, диде Миләүшә. Алай дөрес түгел инде. Дөрес, диде әни. Без башкача ярдәм итә алмыйбыз. Бай баласы булса, әдрәнне күтәреп кенә йөртерләр иде. Әле дә кеше арасында йөри, балакаем. Әни дә сытылды. Әллә нәрсә булды әле бу? Октябрьнең елак көне кебек. Һәммәбездә балавыз сыгарга тора. Башкалар йоклап беткәч, без Миләүшә белән лапаска чыктык. Анда 50 000 сум акча, диде Миләүшә. Шатланып әйттем ул моны, шикләнеп әйттеме, белмәссең. Казанда 1 квадрат метрга җитә түгелме соң, дип шаярттым мин. Әдрән. Әү, мин тыңладым. Тавышың ачылганнан ачыла. Дөресен әйтәм, бу дәрәҗәгә җиткереп җырлаганың юк иде синең бер кайчанда. Мин дәшмәдем. Әле чинаяк юганда, әти белән әнинең пышылдашып сөйләшкәнен ишеттем. Әдрән җырлаганда каз тәннәре чыкты, ди әти. Аның янында кушылып җырлаучылар да, елап утыручылар да булган. Бу малайдан рәт чыга ахры. Әти дөрес әйтә бугай, ди әнигә. Әни нәрсә ди? Ул елый да елый. Яңа атна башыннан мин янә район үзәге белән авыл арасын таптый башладым. Шимбә көнне тагын бер сынау көтә. Әхәт Вәдутовичның 50 яшьлегенә бик зур кунаклар килә. Шул мәҗлестә җырлыйсым бар. Аны исә Карамалы урманындагы аланлыкта уздырасылар икән. Анда Аучы утары дигән бик затлы ресторан бар. Рәшит абый узган чарадан соң канатланып йөри. Әхәт Вәдутовичтан да, Гамил Вазыховичтан да мактау сүзләре ишеткән. Но Венера Шамсиевнадан гына электе түлке. Ник, Рәшит абый, яхшы уздырдык бит. Син күрмәдеңме ни? Малайы сәхнәдә күренүгә халыкның бер өлеше ташлап чыга башлады бит. Анысы да монысы әле. Глава үз туган көнендә аны җырлатмаска кушкан Гамил Вазыховичка. Хәзер апайыбыз кан басымы белән өендә авырып ята. Аучы утарында булганым юк иде. Шәһәрнең затлы рестораннарына биргесез икән ул. Ишек алдында ясалма күле дә, төрле төсләргә кереп бии торган фонтаны да бар. Алан сыман җирдә төрле ясалма җәнлекләрнең сыннары һәр кайсы үз куышы янында басып тора. Октябрьнең соңгы яңгырларыдыр инде бу. Ара-тирә суык җил исеп куя, димәк, бик тиздән салкыннар башланачак. Конаклар күп. Ирләр барысы да күлмәк галстуктан, хатын-кызлар соңгы модалы күлмәкләрдән. Мине авыл малайын Миләүшә кием салым айырырга өйрәткән иде инде. 2 җыр башкарырмын дип уйлаган идек, тагын берне сорап җырлаттылар. Инде мәҗлес ахырына бара. Минем эш бетте. Авылга күп булса 5 чакрым ара бардыр. Рәшит абый, Фәрит абый, Сәкинә апа белән саубуллашып урамга чыктым. Минем арттан ук мәҗлес кунакларының берсе, көмеш чәчен артка тараган, киң җилкәсенә ятышып кына торган түгәрәк корсаклы, ирләрчә җитди, матур кыяфәтле 50 яшьләрдәге абзый атлады. Танышыйк, мин Азат абыең булам, дип кулын сузды ул. Әдрән. Беләм. Азат абый дигәнем кулын селтәде. Шәп җырлыйсың. Җанга үтеп керде. Рәхмәт. Син Шиәленеке икән. Әйе. Мин дә Шиәледә туганмын. Мин тугач Казанга чыгып киткәнбез.
50 ел элек үк инде. Шәрифулла Хәсәновны ишеткәнең бармы? Мин әйтерсең лә 100 йортлы авылыбызның һәр тәрәзәсеннән карап үттем. Юк, исемә төшерә алмадым. Безнең йорт юк инде хәзер. Анда Гыйләҗи исемле кеше тора. Аны беләсеңме? Әйе, аны беләм. Әтине без Шияледә җирләдек. Васыяты шундый иде. Соңгы минутларында авыл дип шашты картлаш. 60-ы тулуга ук китеп барды бахыр. Ул чакта үземә дә 30 гына иде. Аякка басмаган идем әле. Хәзер булса, авылда йорт салып, шунда гына рәхәтләнеп яшәтер идем аны. Агайның күзе дымланган иде. Кинәт ул үзен кулга алды, җитдиләнеп китте. Әхәт, главагызны әйтәм. Минем дус. Бергә укыдык. Әйбәт малай. Сине мактады. Клуб директоры икәнсең. Тырышып эшли ди. Хәерлегә булсын. Соңгы арада мактау сүзләрен күп ишетә башладым әле мин. Ярар, диде Азат абый. Мин энекәш бераз аякка басалдым. Төзелеш фирмам бар, кибетләрем, башкасы дигәндәй, авылга бераз ярдәм итәсем килә. Нәсел шушы авылдан бит. Кендек каны тамган диләрме әле? Мин баш кактым. Мәктәп юк икән инде авылда. Мәктәп булмагач бетәр инде ул. Битермәскә идек бит, дип бүлдердем мин аны. Кинәт күңелдә хис өермәсе купты. Бирәм дигән кылына, чыгарып куяр юлына дигән кебек булды бит әле бу. Инде кайчаннан бирле җанны борчып кытыклап йөргән уйларымны әйтеп салыргамысың әллә? Азат абый, әгәр ихластан булышырга теләгең бар икән, бик күп мәсьәләләр бар шул. Зурдан башлыйммы? Кичкенәләрдәнме? Иң кичкенәдән башла, дип көлде ул. Мәҗлес шау-шуы башка каба. Без акрын гына читкәрәк атладык. Иң кичкенәсе шул. Бер айдан район конкурсында катнашу өчен 5 әбиемә һәм 1 бабама сәхнә күлмәкләре кирәк. Ул кәчтүменең эчке кесәсенә кереп китте. Я Аллам, әллә акчаны чыгарып та бирә инде. Мә, бу минем визитка. Анда кесә телефоны номеры да, адреста язылган. Иртәгә офиска килерсең. Күпме кирәк, шуның кадәр акча алып китәрсең. Без кул бирештек. Я, зур мәсьәләңне әйт инде. Анысына көчем җитәрлек микән? Мин икеләнеп калдым. Биткән баш биткән. Азат абый, үзегез дә беләсез. Авыл бетүгә бара. Әнә кәчтүмнәр өчен акчаны да әбиләр өчен сорадым. Яшьләр китә, яңа йортлар салынмый. Инвесторның үз хәле хәл, инде банкротка да чыкмакчы бугай. Мин Азат абыйга күз салам, игътибар белән тыңлый үзе. Безнең авыл үзебезгә генә кирәк. Булай дәвам итсә, берничә елдан Шияле калмаячак. Берничә йортны Карамалыга күчерәчәкләр дә, вәссәлам. Авыл яшәсен өчен эш кирәк. Бездә ул юк. Мәктәп бетте. Инде менә клубны, балалар бакчасын ябу турында сүз бара. Чөнки алар иске биналарда урнашкан. Чыгым күп тотыла. Яшьләр булмагач, аларның да кирәге юк. Димәк, киләсе елга Шияледә тагын 10-га якын кеше эшсез калачак дигән сүз. Мин нишли алам? Сүзем ураурак булды ахыры. Азат абый мине бүлдереп сорады. Хәзер республикада яңа программалар бар. Безгә әнә шуларның бөтенесен бер түбә астына җыйган яңа бина кирәк. 100 урынлы клуб, шунда ук балалар бакчасы, китапханә дә булсын. Медпунктка 1 бүлмә бирергә кирәк. Атнасына 3-4 тапкыр районнанмы, Карамалыданмы бер фельдшер килеп, халыкны кабул итсә начар булмас иде. Авылда ялгыз әби бабайлар шактый. Кем йөртә аларны? Музейда ясап куярбыз. Менә шундый күп функцияле үзәк төзибез икән, димәк, директорга, китапханәчегә, фельдшерга, идән юучыга, җылытучыга, ягучыга эш була. Димәк, берничә гаиләгә акча килеп тора. Җылытучы, ягучыга эш була. Димәк, берничә гаиләгә акча килеп тора. Алар читкә китүне уйламый дигән сүз. Балалар бакчасындагы тәрбиячеләр, пешекчеләрнең дә эш урыны саклана. Аңладым, егет.
Бу мәсьәлә буенча Әхәт белән сөйләшермен. Аннары ул миңа елмаеп карады. Мин уйлаганча, гади генә малай булып чыкмадың әле син. Мин тыелып калдым. Чыннан да, аңа бу проблемалар нәрсәгә инде? Юк, барысын да сөйләп бетер. Авылда тагын берничә эш урыны булдырасы иде бит. Эш булса, шәхсән үзем берничә егетне авылга кайтарыр идем. Кайтасы килгәннәр дә бар. Менә җәй көне классташым Сәйит район үзәгенә күчеп киткән иде. Инвестор акчаны аз түли, башка эш юк. Төп йортта энекәше кала. Мин инде үзебезнең Силсәвит Газинур абый белән дә сөйләшкән идем. Әгәр Сәйитне авылга кайтарсам, яшь гаиләләр өчен каралган программа буенча йорт салырга булышачак аңа. Менә шул егетләргә эш урыны булдырып булмасмы? Әйтик, кирпеч җитештерә, агач эшкәртә торган берәр предприятие ачып җибәрсәгез, Карамалы урманы кул сузымында гына бит. Төзелеш фирмагыз кибетләрегез өчен нәрсә дә булса эшләрләр иде. Бездә кайсы иратны алсаң да оста куллы. Казан галимнәре дә агач эшләренә оста икән авылыгыз дип китте. Азат абый кычкырып көлде. Эй, энекәш! Ул кулын иңемә куйды. Нәрсә дим? Төзелеш фирмам бик зур минем. Әмма шималны чит илдән кайтартам. Шияледән алып килүгә караганда, Кытайдан кайтарту бермә-бер арзангарак төшә. Ул шундук җитдиләнеп калды. Әйдәсең, берәр нәрсә уйлап карыйк. Үземә зыянга булса да, ул тагын кычкырып көлде. Мин синнән шишмә ясарга кирәк, клуб түбәсенә калай булмасмы ише сүзләр генә ишетермен дигән идем. Эх, минем сүзләрем шул кадәр күп шул әле. Аның барысында үтә булмас инде, дускай. Минем сихерле таягым юк шул. Авылда 15 еллап сабан туе булганы юк. Әгәр киләсе елда оештырсак, бераз ярдәм итәрсезме? Монысы ерунда, хәл ителгән дип сана. Тагын Азат абый башын тотты. Мулла бабай картайды. Алыштырырга кеше юк. Бер яшь мулла кайтартасы иде дә. Авылга ям керер, яшь гаилә артыр иде. Шуңа берәр йорт салып чакырасы иде бит. Бүрәнәләре чирегән мәчетне ничек тә бергәләшеп торгызыр, зиратның аварга торган кыймаларын бергәләп корыр идек әле аннары. Шул чак яныбызда Әхәт Вәдүтович үзе пәйда булды. Берничә кунагы китәргә җыена икән. Шуларны озата чыккан. Авылдашлар очраштымы дип икебезнең дә җилкәбезгә кулын куйды ул. Егет менә дигән Азат дус. Поддержать итәргә тырыш. Шулай диде дә глава китеп барды. Аңа Азат абый да иярде. Очрашканчыга кадәр дип кулын бирде ул. Бер мәл кузгала алмый тордым. Октябрьнең әче җиле йөземә китереп сылагач кына айнып киттем. Үземдә җиңеллек тоеп, авылга юл тоттым. Азат абый сүзендә торды. Икенче көнне үк аннан акча алып, әллә кайчан белешеп сөйләшеп куйган тегүчегә киттем. Иртәгә конкурс дигән көнне ул аларны өлгертте дә. Казаннан туп-туры клубка репетициягә кайтып кердем. Әбиләрем шул кадәрле зиннәтле күлмәкләрне күреп ах итте. Әнекәшәемләгенә! Махру яви шундук күзгә каршына китте. Үлем затлылыгы! Үлчәп теккәннәрме? Сания биде аның артыннан иярде. Гөлширәттәй, Мәрьям Бану, Зөлфия биләрдә үзләренә күлмәк сайлап алды. Миләүшә ниндирәк зурлыктагы күлмәкләр кирәклеген миңа сызып биргән иде. Шуңа һәммәсенә дә таман иде алар. Гайнан бабай исә бүген тотып иләндерерлек иде. Яшел камзул, күн читек, затлы кәләпүш, оппак күлмәк, кара чалбар. Безгә беренче урынны җырлап тормасак та бирәләр икән. Бабайның юраганы юш килде. Шияле ансамбле төзелешеп сәхнәгә чыгуга залдан ниндидер дулкын узды. Янымда отырган Газинур абый касыгыма терсәге белән төртте дә үзе дә сизмәстән бөтенесенә дә ишетелерлек итеп кычкырып ук җибәрде. Анаңны, каян таптың буларны? Ну да.
Гайнан бабай яшьләргә биргесез, башын горур чөеп, әбиләре арасыннан гармун тартып узды. Йөгереп кердем иләргә, бүрегем элдем чиләргә, яшь чагында уйнада көл, калсын сагынып сөйләргә. Яшь кызларның борынына чиертерлек әбиләр җырны күтәреп алды. Аллия, гөллия, гөллия тирәккәем, яшә гөлләр арасында шул сиңа теләккәем. Иң көчле алкышлар аларга, иң зур баллар да аларга иде. Котлаучылар күп булды. Шулай да иң истә калырлыгы Гамил Вазыйховичның сәхнәдән әйткән сүзләре иде. Эшне өстән кушканга эшләүчеләр бар. Күңел кушканга эшләүчеләр бар. Бүген без сәхнәдән шуның нәтиҗәсен күрдек. Әдрән, һәр вакытта да шулай күңел кушканча эшләсәң иде. Син райондагы культура торышын әллә ничә баскычка югары күтәрдең, диде ул. Инде минем белән исәнләшми дә башлаган Венера Шәмсиевна икенче көнне күктән җиргә төшерде. Гыйльфанов, хватит. Әхәт Вадутовичның артын ялап, урын сорап йөрүдән тукта. Синең әбиләреңне барыбер республикага чыгармыйм. Костюмнарың буенча прокурорга әйтәм. Нәрсә творитсың да синең? Онытма, киләсе елның июненнән клубың ябыла. Эш эзли башла. Районда сиңа урын юк. Мин авызымны ачып сүз әйтә дә алмадым, әмма бу сөйләшү күңелгә юшкын булып утырды. Әнә шундый өермәле хисләр белән яңа елны каршы алдым. Клуб ябылачак дигән хәбәр авыл буйлап таралган. Соңгы тапкыр дип килүләреме, яңа ел кичендә клубка кеше сыймады. Яшьләр басып карады. Әти-әниләре алдына сыймаган балачага идәнгә чүмәште. Сценарийны Миләүшә белән бергәләп төзедек. Үзенә күрә концерт-спектакль булды ул. Анда тамаша карарга килүчеләр дә катнашып китә. Алар үзләренең хыял теләкләрен кар бөртеге итеп ясалган кәгазьгә язып, Кыш бабайның урланган капчыгына сала. Ахырдан Кыш бабай таягы белән кагылып алгач, янәсе ул теләкләрнең һәммәсе дә чынга аша. Шияле ансамбленең инде даны район буйлап таралды. Гайнан бабай үзегенә дә район гәҗитенә, радиосына, телевидениесенә кат-кат интервьюлар бирде. 86 яшь белән барганын онытып, кабат яшьлегенә кайтып йөрүе. Яңа ел кичендә дә алар сәхнә бизәге булды. Авылдашлары аягүрә басып кул чапты үзләренә. Иң соңгы җырны исә Миләүшә киенә язылганын мин башкардым. Сүзләрен Рәшит абый язды. Шул кадәр рухны күтәрә торган, күтәренке ки бу. Әйдә, бәхеткә юл дип атыйк, диде ул. Кичә тәмамланды, әмма халык урыныннан кузгалмады. Рәхмәт, мондый чараны күргән булмады. Клубны яптырмаска кирәк. Яптырмыйбыз. Хат язабыз. Бөтен авыл белән кул куябыз. Әлдә ярый пәрдәне япкан идек. Юкса, күз яшьләремне тыя алырлык хәлдә түгел идем. Әдрән, син клубны яптырмаска тиеш. Миләүшә кулымнан кысты. Мине иң гаҗәпләндергәне шул булды. Кыш бабай капчыгындагы теләкләрнең күбесе бертөрле. Клубыбыз киләсе елда да эшләсен диелгән иде анда. Яңа елның беренче көннәре үк минем өчен гаугалы башланып китте. Венера Шәмсиевна көндә шалтыратып акыра да бакыра. Ул арада авылдашлар чыннан да хат язып кул куеп, Әхәт Вадутовичка илтеп җиткерделәр. Газинур абый да миңа сагаеп карый башлады. Әдрән, нигә кирәк иде бу сиңа? Син үсәсе егет бит. Глава яратмаячак моны. Карамалыга директор булып киләсең. Бу мәсьәлә хәл ителгән бит инде безнең. Ну да, хәзер Шәмсиевна ашаячак сине, диде ул. Минем иңсәләр кабат салынып төште. Өстәвенә әни дә көн сайын еламсырап бер сүзне кабатлый. Улым, Әдрән, сине глава ярата диләр.
зинһар яптырма инде бакчабызны. Никадәр кеше эшсез кала бит. Тырышып кара инде, улым. Авыл халкы үтенеп сорады бит, ди. Мин Миләүшәне елатып дигәндәй, Казанда чиратта торган Искәндәрне Шияле бакчасына күчерттем. Сәйит дуста 2 баласын алып авылга кайтып төште. Бу аның бик зур батырлыгы иде. Түзә алмады алар район үзәгендә. 1 бүлмәле фатирда түләп торып карадылар. Сулышым кысылды. Көндә авыл ягына карап елыйм, диде Сәйит. Район үзәгенә барып кайтуның файдасы шулайда булды. Инде кайчаннан бирле ул миңа яшь гаиләләргә йорт салуда булыша торган программа турында сөйли. Бар кыюлыгымны җыеп, Гамил Вазыйховичка җиткергән идем бу үтенечне. Дәшми әле. Азат абыйдан да хәбәр юк. Әхәт белән син әйткәннең 2нче көнендә үк сөйләштем. Вәгъдә бирде. Мин дә үз ягымнан эш алып барам. Казан түрәләрен кымтырыклыйм. Яңа бинаның проектын эшләттем дип күңелгә өмет салган иде дә, яктылык күренми әлегә. Кысыр өмет булып калыр ахыры. Җитмәсә, Венера Шәмсиевна белән мөнәсәбәтләргә соңгы нукта куйган күңелсез вакыйга булды. Бер көнне ул шалтыратты да, исәнмесез саумысыз гына, Радикның республика буенча концертлары бара. Киләсе атнага Шиялегә килә. Зал тулы булсын. Сиңа соңгы сынау бу. Если провалишь, дип янады. Афишаны, билетларны районнан үзем барып алдым. Зараза малай. Тәмам туйдырды. Фәрит абый нишләп йөрүемне белгәч сүгенде. Республика буенча имеш. 2-3 кеше килгән башка район авылларында. Хәзер Шәмсиевна районның бөтен авылына шуны такты. Тфу! Афишаны тотып, Шиялинең һәр йортын йөреп чыктым. Бу теге телевизордан гел күренә торган малаймы? Җырлый белми бит ул. Кит моннан. Моңа акчам жәл. Аның шыңшыганын ишеткәч, радионы сүндереп куям. Билет сату бик кыен бара. Өстән кушканнардыр инде. Хей! Синең хакка гына әдрән, улым. Син сораганга гына Алланың рәхмәте. 100 билетны тәки саттым бит. Март кеше. Җил басу ягыннан әллә нинди хуш исләрне куып китерә. Аяк астындагы кар юкара төшеп, аңа инде зәңгәрлек йөгергән. Күңелнең каядыр ашкынган чагы бу. Концертка безнең гаиләдән барыбыз да килде. Радик гадәтенчә фонограммага җырлый. Аппаратурага кеше яллап тормаганнар. Үзем утырдым. Юк инде. Компьютерга ни кадәр генә исләре китсә дә, ул да тавышны барыбер ясап бетерә алмый. Кул чабулар җырдан җырга сыйыкланып, 4нче җырдан соң бөтенләй ишетелми башлады. Авызыңны гына селкетеп торасың. Баянга җырла. Коммерсант. Мин баскан урынымда тораташ булып катып калдым. Тагында яманрагын Радик эшләде. Пошли вы! Залда шау-шу купты, концертны дәвам итеп булмый иде инде. Телефон ничек түзгәндер, анысын белмим, әмма минем колак түзде. Провокатор! Заговорщик! Венера Шәмсиевнаның бу сүзләре калганнары арасында мактау сүзләре кебек аерылып тора иде. Миңа бердән бер юл калды. Эштән гариза язып китү. Минем эштә гам калмады. Тагын җиңелү. Тагын билгесезлек. Гомер буе шулай булыр микән? Нигәдер миңа шатлык өелеп килә дә, аны бер-берсе артыннан тагылган борчу кайгылар алмаштыра. Тигез генә. Бер көйгә аккан тормышны күргәнем юк та бугай. Өйдәгеләр хәлемне аңлый. Ничек тә күземә чалынмаска тырыша. Гайнан бабай күңеленә якын алдымы? Әллә әҗәле якынлаштымы? Ул кинәт хәлсезләнеп калды. Тәненә сары төс ягылды, күзгә күренеп ябыкты. Үзе исә хәлемне гел сорашып тора. Улым, бирешмә. Шигенмә. Главага кер. Ул сине ярата.
Мин Әхәт Вәдүтовичка кермәдем. Гамил Вазыйхович янына киттем. Сөйләп бирергә дә туры килмәде, рәхмәт төшкере. Ишеттем, беләм. Бернигә дә карамыйча эшеңне дәвам ит. Тиздән күңелле яңалыклар булуы бар, диде ул, күңелгә әллә нинди буталчык уйлар кертеп. Күңелле яңалык озак көттермәде. Безнең күп функцияле үзәк республика планына кертелгән булып чыкты. Ул көнне безнең өйдә чын мәгънәсендә бәйрәм иде. Телефон рәхмәт сүзләреннән тынмады. Әни исә янымда күбәләктәй бетерелеп йөрде. И улым, рәхмәт сиңа, бөтен авыл рәхмәт укый бит, диде ул, күз яшьләрен күлмәк итәге белән сөртеп. Хәтта әти булып әти дә җилкәгә сак кына кагылып узды. Әти икәнсең, малай, ну да, нәрсә әйтим, молодец. Тәки карамалыга китертеп булмас микәнне сине, диде Газинур абый. Венера Шәмсиевнаны шартлатасың икән. Азат абый белән хәзер телефоннан көндә сөйләшеп торабыз. Бинаны аның төзелеш фирмасы төзәячәк иде. Каңгырап йөргән авыл егетләрен барлый башладыңмы? Мин үземнең яктан тырышам. Синең клубыңны төзеп бетергәч, зур пилорама ачам. 6-7 егет эшле булыр. Бу хәбәргә иң сөенгән кеше Сәйет иде. Ләкин аның йорт мәсьәләсе генә һаман да хәл ителми иде әле. Гамил Вазыйховичтан кабат сорарга уңайсыз. Әмма тормыш бер ал ягын күрсәтә башласа, өйеп бирә бит ул. Син дә йортны чияледә саласыңмы, дип сорады бер көн Газинур абый, клуб төзелешен тикшерергә килгән җиреннән. Аңламадым, Газинур абый, нинди йорт? Ну да, глава сиңа йорт салып бирергә кушкан бит. Белмим димә тагын. Аңладым. Миңа түгел, Сәйеткә ул, Газинур абый. Әллә барып чыктымы? Ул аерым исемлектә, анысын кыстырма син. Үзеңне әйт. 4 йорт турында сүз бара монда. Азат Хәсәнов дигәннәре 2 йорт салмакчы. Мәчеттә төзи икән тагын. Сезгә җир урын әзерләргә кирәк буламы? Буш торган нигезләргә саласызмы? Ну да, кинәт башым әйләнеп китте. Җавап бирергә көч таба алмадым. Уйларсың да әйтерсең. Минем югалып калуны ул үзенчә юрады. Йорт салу уеныш түгел. Ярдәм итәрбез, борчылма. Миңа да начар түгел бит. Үзара салым акчасы арта, йортлар ишәйгәч, ну да. Чияледә тынгысыз көннәр башланды. Җәй буе авылның тынычлыгын алып, төзелеш эшләре гөрләде. Иң элек Сәйетнең 2 катлы йорты төзелеп бетте. Азат абый яннан пилорама хуҗасы ясамакчы. Шуңа да кая басканын белмичә йөри. Шуннан соң мулла йортын күтәрделәр. Район мөхтәсибе 2 кечкенә балалы яшь мулла табып бирде. Менә ул күченеп килергә тиеш. Миләүшә прорабка әйләнде. Азат абый егетләре безнең 2 катлы йортны түбәләп куйды. Искәндәр үзенә кояшлы якка карый торган бүлмәне сайлады. Хәзергә исә көндә балалар бакчасы яныннан урап кайта. Мин яңа садикка балам, дип канатланып йөри. Көз көне яңа бинаны зурлап ачтык. Авыл халкының аякта йөри алганы, таякка таянганы, әнисенә асылынганы һәммәсе дә килде. Быел сабан туен оештырырга кул җитмәгән иде. Читтәге авылдашларны җыярга фурсат туды. Хәтта Курилдан Марселдә ял алып кайтты. Сәйет белән икебезнең йортны күреп, скоро отставкага. Таяклар кагып китәм. Күршегездә миңа да урын калдырыгыз, диде. Чияле шулай кайнады да тагын сүнеп калды. Минем күңелне дә ниндидер рәхәт бушлык биләп алды. Әмма тормышка бик тиз кайтардылар. Яңа бинаны тәртипкә салу өчен ай-хай бик күп йөгерергә туры киләчәк әле. Бер көнне Әхәт Вәдүтовичның кабул итү бүлмәсеннән шалтыратып, тиз генә килергә куштылар. Бүлмәсенә керсәм, Гамил Вазыйхович белән икәү утыралар. Ну, әдрән, үзеңә дә тыңгылык юк, безгә дә тыныч яшәргә бирмисең, дип җылы каршыладылар мине. Кемдер гомере буе эшләгәнне майтарып ташладың әле син кыска гына вакыт эчендә. Күрмиләр дип уйлама. Мактап үссендермәскә генә тырыштык. Һәр гамәлең, һәр адымың билгеле безгә. Әхәт Вәдүтович сүзләреннән тәнем эсселе суыклы булып китте. Венера Шәмсиевна тагын шикаят язган бугай дип уйладым ичемнән генә.
Дөнья тәгәрмәчен әнә шундый булдыклы кешеләр әйләндерә. Тик андый егетләр көннән-көн азая бара. Шунысы кызганыч. Менә без әле Гамил Вазыйхович белән сөйләшеп киңәшеп утырдык. Ул 63 яше белән бара икән. Мин дә 60 ягына чыктым. Эшне дәвам итәрлек егетләр бармы безнең? Тәгләй исәпләдек, булай санадык, аннан карадык, моннан уйладык. Ахыр чиктә барыбер синең исемгә килеп төртелдек. Бүгенге заманда битеп барган шиялегә яңа сулыш өрүең шаккаттырды безне. Нинди кысмыр Азат абыеңны авылга эшләтүең генә дә ни тора. Хәзер менә пилорама кырып йөри. Пакусны киң алуың әйбәт әдерән. Әмма сине шияледә генә калдыра алмыйбыз инде без. Энергияңны район масштабында файдалана башларга вакыт. Тешем тешкә тиеп, шакылдар дәрәҗәгә җиттем. Бар гәүдәмә калтырану таралды. Менә без уйлаштык, киңәшләштек тә районның культура бүлеген сиңа тапшырырга булдык. Ул туп-туры күземә текәлде. Бу туры карашны күтәрү авыр иде, шулай да түздем. Гамил Вазыйховичның планы зурдан. 2-3 ел тәҗрибә туплагач, үз урынымны әдрәнгә тынычлап калдырып пенсиягә китәр идем ди. Әхәт Вәдүтович көлеп җибәрде. Мин исә аннан да ераккарак киттем. Ул сине алыштыргач, 3-4 ел эшләрдә, мин инде аңа район дилбегәсен үк тапшырырмын дидем. Алар рәхәтләнеп шаркылдаша, миндә исә көлү кайгысы түгел. Киләчәккә юлны шулай алдан сызарга кирәк, әдрән. Район үзәгенә күчеп килү синең иҗатыңа да зыянга булмас. Бездә иҗади кешеләр күп, бергәләшеп яңа җырлар язарсыз. Көн сайын үзебезнең радио синең җырларыңны тапшыра, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Бер яңа җырыңа клип сценарийсы әзер булган. Анысын Казанга җибәрәбез. Бәхеткә юлны әйтүем. Шулай бит, Гамил Вазыйхович. Дөрес сөйлимме? Мин аптырап җилкәмне сикерттем. Монысы сер иде, Әхәт Вәдүтович. Рәшит Ризакович сюрприз итеп әзерли иде. Әдрән моны белми. Нигә аны кисәтмәдең? Ярар, биткән, баш биткән. Барыбер бергә эшлисез, аннары... Так. Фатир мәсьәләсен Гамил Вазыйхович белән сөйләшеп бетерерсең. Без инде эшкә билгеләнүең турында боерык әзерләдек. Шулай да өйдәгеләр хатының белән кайтып киңәшкән бул. Аларның шуннан да күңеле була. Әхәт Вәдүтович кәефле елмайды. Яңа клуб нишли? Беләм, бу соравым бик ахмакларча яңгырады. Директорны үзең билгелисең инде хәзер. Гамил Вазыйхович та сүзгә кушылды. Шиялегә ничек кайтып кергәнне хәтерләмим. Яңа бина янында Газинур абыйны күреп кенә туктадым. Кая йөрисең син? Документлар белән киләм дидең бит. Телефоныңны да алмыйсың. Эзләп чыктым үзеңне, ну да. Эй, Газинур абый. Документларны яңа директор белән хәл итәрсең инде. Ул куркып миңа карады. Ничек инде? Җен карчыгы тәки эштән алдырган икән. Алай гына булса, районга чакыралар. Эшкә. Ул зәп-зәңгәр күзен миңа төбәде. Аннары барысын да аңлагандай кулын селтәде. Мин аның шулай буласын белдем инде. Асыл таш җирдә ятамыни ул. Эй, мин карт җүләр. Үз урыныма кеше табылды дип сөенеп йөридем тагын. Ну да. Мин кайтып кергәндә барысы да өйдә иде. Хәбәрне ишетүгә әни лып итеп артына утырды. Ничек инде? Без шияле нишли? Әти дә районга җитү укуыннан бүленде. Бу кадәр эш күрсәткән кешене алып китәчәкләре билгеле иде. Шулай да яңалыкны иң авыр кабул итүче тәмам хастага калган Гайнан бабай булды. Эй, инде үлсәм дә була икән. Барыбер авылның яме китәчәк синсез. Әйдә, соңгы тапкыр буладыр. Җырлыйк инде Әдрән диңгезне бергәләп. Әдрән диңгез, зәңгәр диңгез, ай зәңгәр диңгез. Култыклары 108, ай 108. Үзенең батыр улларына, көрәш дәртен биргән диңгез.
биргән ул диңгез. Кочаклашып җырладык. Аннан икәүләп еладык. Васиятне онытма, диде бабай. Диңгезне барып күр. Дулкыннарында тибрәлеп, рәхәтләнеп бер җырла. Мин барыбер дә тормышның асылын аңламыйм бугай. Бу хәбәрдән Миләүшә үрле-кырлы сикерергә тиеш иде кебек. Китәсем килми, диде ул. Мин вәгъдәмдә торам, күрәсең бит. Казанга якынаябыз. Тормышның төбеннән күтәреләм. Ярар. Искә төшермәле. Син вәгъдәңне үтәдең инде. Йортыбыз булды. Яңадан җырлый башладың. Иң мөһиме, Искәндәр савыкты. Район үзәгендә фатир бирәләр. Китәсем килми, дип кабатлады Миләүшә. Ияләндем ахыры. Карамалы мәктәбендә музыка түгәрәге алып барырга да сүз бирдем. Бала туганчы. Җир катырак әйләнә иде. Мин урамга чыгып йөгердем. Күпме йөгергәнмендер, белмим, кинәшеп туктап калдым. Аягыма авыр-авыр герләр такканнармыни, кыймылдата да алмыйм. Әйтерсең лә мине әкиятләрдәгечә әфсенләп тораташка әйләндергәннәр. Артыма борылып карадым. Шияле утлары күренмәде. Шулай да күктә балкыган хилал ай юлны ак итеп яктырта иде. Укыды Эльвира Камалетдинова.